Hayırlı gün, hürmetli dostlar, teatr süyüşü dostlarım, barıгызга да hayırlı günler. Инде biz bugün piyесалар оқуын devam etебез. Һәм мин bugün Салават Юзеевның Поезд диңгезгә юл ала әсәрен укыячакмын. Шулай итеп, хәерле сәгатьтә Салават Юзеев Поезд диңгезгә юл ала. Драма ике пәрдәдә. Катнашалар. Азин, язучы, Муза Ибрахимовна аның хатыны, Асия кызлары, Тимур аның ире, Шамраев журналист, Малаева мәдәният хезмәткәре, Нурия җыештыручы, Хабиб слесарь. Үзешчән сәнгать әһелләре. Зур булмаган ял йорты. Вакыйга шактый иркен бинада өске катларның берсендәге холда бара. Стена буена диван һәм берничә кресло урнаштырылган. Ял итүчеләрнең бүлмәләренә илтүче берничә ишек күренә. Ишекләрнең берсе аша коридорга узарга мөмкин. Зал уртасында берәү басып тора. Ул җырлый. Аңа берничә музыкант ярдәм итә, һәр кайсысы үз уен коралларында уйный. Бу гамәл халык үзешчән сәнгатенә мөнәсәбәтле булса кирәк. Моны артистларның костюмнары да раслап тора, аларның башкару рәвешендә сизелер-сизелмәс зауык уйнаган көйләренең иштәлегендә күп мәгънәлеккә ишарә шәйләнә. Кинәт ишекләрнең берсе ачыла да, залда Азин пәйда була. Ул креслога утырып җыр тыңлый. Җыр бетә, артистлар таралышалар, Нурия пәйда була. Ул бүлмәләрне җыештыру арбасын этеп бара. Нурия: "Алар сезгә кумачау итмиме?" Азин: "Юк, һич юк." Нурия: "Монда репетиция ясарга менгәлиләр. Аска катта урын җитеп бетми." Азин: "Аларның нәрсә, концертымы әллә?" Нурия: "Юк, үзешчән сәнгать фестивале. Ерак көнчыгыштан да килгәннәр." Азин: "Ярар, кабатласыннар. Әле тагын кайда очратырсың үзешчән сәнгатьне? Инде 100 ел андый нәрсә күргәнем юк. Сез үзегез алай-булай ялгыш кына биимисезме?" Нурия: "Сез нәрсә күрмисезмени? Җыештыручы бит мин." Азин: "Атлап йөрүчләрегез нәкъ балеринаныкы." Нурия: "Әйттегез тагын." Азин: "Ник оялдыгыз әле шул кадәр? Сез гомумән ярыйсы гына күренәсез. Буйсыныгыз да шактый күркәм дияр идем." Нурия: "Сез бигрәк инде кызартасыз бит." Ярар, китим, бүлмәләрне җыештырасым бар. Азин: "Янә күрешкәнгә кадәр." Нурия арбасын этеп китеп бара. Азин ялгызы кала. Як-ягына карана, бер ара дәшми басып тора. Аннары ләззәт белән киерелеп куя. Азин: "Рәхәт бит шайтан." Тынычлыгы һәм канәгатьлеге йөзенә язылган. Ул тәрәзә янына килә, тыштагы манзарага карап тора. Моңа кадәр Азин чыккан ишектән Муза Ибрахимовна пәйда була. Муза Ибрахимовна: "Кадерлем, сөендеримме үзеңне?" Азин: "Юк." Паузадан соң: "Мин булай да бик шат." Муза Ибрахимовна: "Шулаймы?" Азин: "Күрәсеңме, шатлыгым ишемә сыймыйча басып торам. Үзем сөенеч булып балкыйм бит." Муза Ибрахимовна: "Күрәм. Ярар инде алайса." Азин: "Үпкәләмә, шаярттым гына бит. Әлбәттә, сөендер мине." Муза Ибрахимовна: "Син теләмәгәч әйтмим инде." Азин: "Мин бик телим. Я инде шаярттым гына бит. Миңа сөенеч җитми." Муза Ибрахимовна: "Ярар, тыңла. Асия шалтыратты. Сине катларга киләчәк." Азин: "Шушы кадәр еракка өстерәләсе киләме инде аның?" Муза Ибрахимовна: "Бердән-бер кызы әтисен юбилей белән котларга тиештер бит инде ул." Азин: "Ире белән киләме?" Муза Ибрахимовна: "Шулайдыр инде. Беләм, син аңа чыдый алмыйсың, ләкин түз инде. Без аларны булай да бик сирәк күрәбез бит." Азин: "Түзми кая барыйм, түзәрмен." Азин утырган креслосында рәхәтләнеп киерелеп ала. Йөзендә канәгатьлелек чалымнары. Азин: "Беләсеңме, миңа бик сирәк булай рәхәт була. Монда шундый шәп." Муза Ибрахимовна: "Миңа да монда бик ошый." Азин: "Миңа шушы җитмәгән икән. Шәһәр шау-шуыннан читтәге бер провинция, кар, ял йорты, якында гына тимер юл, поездлар җилдерәтеп үтә. Үтеп киткән поезд гүләве ишетелә. Ашханәдәге компот, мактау тактасы, үзешчән сәнгать. Булар минем күңелемне нечкәртә хәтта.
Җиңелчә генә яшьлекне искә төшерә. Бу беләсеңме, үткәнгә сәяхәт сыман. Миңа калса, яхшы әйттем, әйме? Язып куй әле, бәлки, соңрак бу теманы үстерермен. Кар, провинция, үтеп китүче поездлар, шпалалар һәм үткәннәр исе. Муза Ибрахимовна кесәсеннән авторучка белән блокнот тартып чыгарып. Язам, кадерлем, язам. Үткәннәр исе. Азин. Кем белә, бәлки хикәя чыгар. Язып алдыңмы? Кара әле, соңгы тапкыр без нәрсә язып куйган идек әле, Муза Ибрахимовна? 3нче көн укый. Минем өчен гомер кичү нибары бер төкерү диде ул һәм үлде. Азин, шулаймы? Мин онытканмын да инде, мин әйткән төсле дә түгел. Хәзер искә төште, булган иде шул, Муза Ибрахимовна. Хәзер ял итәбез. Без монда шуның өчен килдек бит. Азин, әлбәттә. Икесе дә креслоларга җәеләләр, күзләрен йомалар. Азин. Юбилейны бәйрәм итмәскә уйлап, дөрес эшләдем бит мин, барыбер. Муза Ибрахимовна. Исеңдәме? Мин синең бу теләгеңне шунда ук хупладым. Азин. Мин аларга шулай дип әйттем дә, үткәрмим һәм бетте китте. Үткәрсәм дә, мылтык төбәгән очракта гына. Менә шул. Ни сөйлиләр икән алар анда минем хакта? Өметләрен акламадым бит. Алар фаразлаганнардыр инде. Кайда үткәрер икән бу? Акчасы җитәр микән? Кемнәрне чакырыр? Тантана өлеше нинди булыр? Министр килерме? Аннан соң банкет ясарлармы? Кемне кая чакырырлар? Мин исә ялган адым ясыйм. Бар иде Азин, юк Азин. Азин рольгә керә. Баса да сөйләвен дәвам итә. Фикерләвен энергиялы хәрәкәтләр белән үреп бара. Азин. Әлбәттә, алар фикеренчә, мин аларның һәммәсе кебек сәхнәгә чыгарга тиеш идем. Һәм менә мин чыгам, яхшы костюмнан, үз-үземнән бик канәгать кәпрәеп, күркәдәй бүртенеп. Алкышлаулар ишетелә. Мин баш иям, әйе, карагыз менә миңа. Менә нинди мин? Уйнап күрсәтә. Азин паузадан соң. Хәер, юк. Мин алай итеп чыкмас идем. Мин алар янына тыйнак кына, килешсез дәрәҗәдә оялчан булып чыгып басар идем. Атлар атламас рәвештә бик кыюсыз гына. Сырыш, шыксыз костюмнан. Менә күрәсезме, нинди тыйнак мин? Мин билгеле иш түгел сезгә. Мин сездән 100 тапкыр өстен, ләкин күрегез, шуңа карамастан ни дәрәҗәдә тыйнак мин. Күңел йомшарудан күзгә яшьләр килә хәтта. Муза Ибрахимовна кычкырып көлә. Аның теләктәшлеген тойган Азин дәвам итә. Азин. Ләкин мин көтелмәгән адым ясыйм. Һәм менә мин юк. Мин юкка чыктым. Азин кайда? Юк Азин. Булай килеп чыга. Шыгрым тулы зал җыелган, барыда нидер көтә, аның чыгуын көтә, һәм менә мин килеп чыгам һәм менә шулай итәм. Азин залга арты белән борыла да, мәгънәле бөгелеп, залга үз мөнәсәбәтен белдерә. Муза Ибрахимовна кычкырып көлә. Муза Ибрахимовна. Менә ни өчен кадерлим мин сине. Син мине һәр вакыт көлдерә аласың. Бу вакыт арбасы белән Нурия пәйда була. Азин ашыгып турая. Нурия. Сез монда утырасыз икән инде, бүлмәгезне җыештырып алыймчы. Муза Ибрахимовна. Бу озаккамы? Нурия. Ярты сәгатьтән артык булмас. Нурия бу сагат төбендә арбасын калдырып, Азиннар бүлмәсенә керә. Азин. Безнең торагыбыз чиста һәм якты булачак. Паузадан соң. Без минем юбилейны икәү генә бәйрәм итәрбез. Берәр шәркә җиппәрербез дә, я икешәр шәркә кич белән. Тыныч ямлы бер кичтә монда поездлар йөреп торган, үткәннәр исе килгән урында, кадерлем. Син ризамы? Муза Ибрахимовна. Әлбәттә, җаным. Азин. Аларның берсен дә күрмәячәгемне аңлау шундый рәхәт. Бигрәк тә шул Кабахат Шамраевны. Муза Ибрахимовна. Күңелеңә шул кадәр тидеме соң? Азин. Ничек кенә күрә алмыйм. Чырайын исемә төшерсәм дә, ачуым кайный башлый. Кара, язып куй әле. Аның нәфрәт кенә уята торган анфасы. Миңа калса әйбәт язылган бит, име? Муза Ибрахимовна язып ала. Муза Ибрахимовна. Син бар нәрсәне йөрәгеңә артык якын аласың. Исең китте инде шул Шамраевка. Азин. Исеңдәме?
Нәрсә язган иде ул соңгы тапкыр минем хакта? Үзең шул каһәр суккан гәзитендә. Соңгысы нәрсә? Минем турыда язган кайсы язмасын гына алма. Барысы да җирәнгеч. Үтерәм. Муза Ибраһимовна, булды кадерлем, тынычлан, оныттык Шамраевны. Монда Шамраев юк, юк. Һәм хәтта аның хакында уйда булырга тиеш түгел. Азин, син хаклы җаным. Оныттык барында, ял итәбез. Азин креслога җәелә. Муза Ибраһимовна тәрәзә каршына килә. Муза Ибраһимовна, ничек әйттең әле? Үтеп йөрүче поездлар гүләве, кар, үткәннәр исе. Моннан тимер юл күренә, ә аннан соң урман башлана. Син күрдеңме? Без синең белән анда һич шиксез барып кайтачакбыз иртәгә, ярыймы? Азин, ярый, Муза Ибраһимовна. Тыңла. Мин сине хәзер сөендерәм, Азин. Сөендер мине зинһар. Муза Ибраһимовна, беләсеңме, сукмактан кем атлап килә? Азин, кем? Муза Ибраһимовна, Шамраев. Азин, нәрсә? Кисәк сикереп торып, тәрәзә каршына килә. Мөмкин түгел, бу ул түгел. Шаяртуларыңны әйтер идем. Син нәрсә, мине инфарктка җиткерергә телисеңме? Муза Ибраһимовна, гафу ит. Бер мизгелгә шул кебек күренде. Азин, күренгән аңа. Ә минем күз алдымда инде аның нәфрәт уята торган чырае калкып чыкты. Муза Ибраһимовна, кадерлем, кызма. Азин, кызмый. Бетте, оныттык Шамраевны. Сәхнәгә Хәбиб килеп керә. Ул эш кораллары салынган тартма күтәргән. Хәбиб ирле хатынлы Азиннар янәшәсеннән үтеп китеп, ишекләренең берсе янында туктый. Коралларын тезеп сала, ишек йозагы белән маташа башлый. Азин белән Муза Ибраһимовна аңа артык игътибар бирмиләр. Хәбиб тыныч кына үз эшен эшли. Ир белән хатын бер-берсе белән үзләре белән мәшгуль. Азин кинәт әкрен генә көлә башлый. Муза Ибраһимовна, син нәрсә? Азин, бер хәл искә төште әле. Муза Ибраһимовна, сөйләсең? Азин, юк. Муза Ибраһимовна, менә син гел шулай, кызыктырасың да аннары. Азин, ярар инде, тыңла. Паузадан соң. Бу әле совет чорында булган хәл. Миңа 20 яшьләр тирәсе булгандыр. Электричкага барам шулай, вокзал мәйданыннан атлыйм. Ә бу җәй вакыты, эчәсе килә. Ә анда исеңдәме, билет кассалары янында гел куас мишкәсе тора иде. Мин мишкә янына киләм, уйлыйм, куас ишеп алырга кирәк. Ә үзем шунда ук, юк, башта кереп билет алыйм, аннан чыгып эчәрмен дим. Халык да юк, мәйдан да буп-буш. Әле сатучыдан да сорап куйдым. Бер кая да китмисезме янәсе? Юк ди, бу кичкә кадәр шушында утырам ди. Мин шуннан киттем билет алырга, чыгам кассалардан, үзем иштән генә хәзер сусавымны басармын дип уйлыйм. Но не тут-то было. Көттерү паузасы. Муза Ибраһимовна, нәрсә? Яшен давыл? Азин, булса икән, Муза Ибраһимовна. Җир тетрәү? Азин, юк. Тагын вариантлар бармы? Муза Ибраһимовна, ярар, биреләм. Әйт инде, сузма. Азин, мишкә янында бер взвод матрос тора. Алар озын чират булып тезелеп басканнар, бер 40лап кеше булгандыр. Кыскасы, көтеп туру файдасыз. Муза Ибраһимовна, матрослар? Каян килсен алар безнең шәһәрдә? Бездә диңгез. Азин, мин каян белим? Бәлки алар каядыр барганнардыр, бездә башка поездга күчереп утырганнардыр. Муза Ибраһимовна, мөгаен шулай булгандыр. Диңгезгә таба йөри торган поездлар безнең аша уза бит. Азин, ярар, җитәр бу хакта. Үтеп баручы поезд тавышы ишетелә. Азин, мин ничектер шул очракны истә калдырганмын. Матрослар, алар ниндидер бик ерак бер романтик нәрсәне искә төшереп тора кебек. Аларның формалары гына да бит шундый романтик. Бескозырка, тельняшка, зәңгәр яка. Матрослар, алар язмыш тамгасы кебек. Матрос пайда була икән, димәк, тормышында көтелмәгән борылышларга әзертер. Һәм бу яшәргә була әле дигән сүз. Муза Ибраһимовна, язып бара. Тукта, алай ук тиз әйтмә, диңгезчеләр язмыш тамгасы кебек яшәү көтелмәгән борылышлар. Азин, кем белә, бәлки берәр хикәя чыгар. Муза Ибраһимовна язып бара. Бу вакыт Азин янына сиздерми генә Хәбиб килеп баса. Хәбиб, мин бик яратам диңгезчеләрне.
Азин әдәп кагыйдәләрен саклап, ни әйтергә белмәгәннән, кеше күңеллелек белән елмая. Хәбибнең үз-үзен тотышы сәеррәк. Хәбиб: Мин кичкенәдән диңгезче булырга хыялландым. Менә сез кем булырга хыялландыгыз? Азин: Беләсезме? Балачак шундый нәрсә инде ул. Хәбиб: Мин менә диңгезче булырга хыялландым. Диңгез күрәсем килде. Хәбиб эш кораллары тутырылган тортмасын алып чыгып китә. Азин: Перегар исе аңкый, алкоголизм 3нче стадия. Нурия ишектән пәйда була. Сез курыкмагыз, Хәбиб ул, Муза Ибрахимовна. Ул кем, слесарьмы? Нурия: Әйе, шуңа өстәп сантехник һәм каравылчы. Игътибар итмәгез сез аңа, зарарсыз ул. Куллары алтын үзенең, аяк вакытта шундый әйбәт ул. Нурия эшен бетерер өчен номерга кирип югала. Азин белән Муза Ибрахимовна һәр кайсы үз креслосында утыралар. Азин: Бездә генә исерекне шулай аклый беләләр. Аяк вакытта шундый әйбәт ул. Бар бәлә дә шунда шул. Аяк хәлдә аны әле берәүнең дә күргәне юк. Паузадан соң: Кара, кичкә безнең нәрсә әзерләнгән? Муза Ибрахимовна: Арарат коньягы. Запаста бар, безгә монда тагын 2 атна яшисе бар бит. Азин: 2 атна хозурият вә тынычлык. Икесе дә креслоларында чумалар һәм дәшми утыралар. Коридорда кемнеңдер аяк тавышы ишетелә. Азин карашын коридор түренә тиби. Азин: Беләсеңме кем килә анда? Муза Ибрахимовна: Кем? Азин: Шамраев. Муза Ибрахимовна: Чынмы? Нәфрәт уята торган анфас? Азин: Әйе. Муза Ибрахимовна: Димәк, мин ялгышмаганмын. Әйберләрен күтәргән Шамраев керә. Буларга тиз генә караш ташлап үтеп китә. Үз номеры ишеге янына килә. Хәбиб төзәткән ишек. Ачкычын йозак ярыгына кертеп ачмакчы була. Азин: Юк, мин монда калмаячакмын. Муза Ибрахимовнага: Бар, администрациядән безне моннан ераккарак күчерүләрен сора. Башка катка, хәзер үк. Муза Ибрахимовна: Тукта, кадерлем, ашыкма әле. Азин: Мин әйттем, хәзер үк. Һәм бернинди сүз булырга да тиеш түгел. Бар. Муза Ибрахимовна ашыгып китеп бара. Шамраев ачылмый торган ишеге янында тора. Азин холыксызланып үз номерына юнәлә, ишек төбендә Нурияның арбасына юлыга. Азин үзен кая куярга белми басып тора, ишектән Нурия күренә. Нурия Азинга: Хәзер әз генә калды. Шамраевны күреп: Нәрсә, ишек ачылмыймы? Бирегез әле ачкычыгызны. Шамраев ачкычын бирә. Нурия аны кулында әйләндереп караштыргалый башлый. Нурия: Алар бит сезгә иске ачкычны биргәннәр. Ахмаклармы соң алар анда барысы да? Ватылган йозакны алыштырдылар бит инде. Хәзер слесарьны чакырам. Азинга: Зинхар, номерга кирми торгыз, тагын 5 кенә минут. Нурия китә. Азин белән Шамраев икесе калалар. Бер ара уңайсыз тынлык урнаша. Шамраев: Сезнең хакта ни уйлавымны беләсегез киләме? Азин: Юк. Шамраев: Килмиме? Азин: Юк, килми. Шамраев: Алай икән, ярар. Мин җиңелдем алайса. Биттем мин. Тик әйдә, төшенкелеккә бирелмик әле. Бер нәрсә дә булмады, шулай бит, дөресме? Азин: Юк. Шамраев: Нәрсә юк? Азин: Дөрес түгел. Шамраев: Нәрсә дөрес түгел? Азин: Берни дә дөрес түгел. Шамраев: Шулайдыр шул. Күрәсең, минем телдән әйтелгәнгә күрә дөрес түгелдер инде. Ярарсың, ярар. Көздән соң кыш була, кыштан соң җәй. Идел Каспий диңгезенә куя. Джамалунгма дөньядагы иң бөек тау. Дөресме? Азин: Юк. Шамраев җавап урынына мәгънәле итеп елмаеп, кулларын гына җәя. Азин: Сез бер нәрсәне дә дөрес әйттегез. Сез ни генә әйтсәгез дә, ул дөрес булмаячак. Чөнки сез һәм хакыйкать янәшә тора алмый. Хакыйкать пычрак телне читләтеп үтә ул. Шамраев: Нинди кыска һәм анык җавап, нинди төгәллек һәм фикер киңлеге. Сүзе белән ничек идарә итә ул, ләкин хикмәт менә нәрсәдә? Бу фикер киңлеген иҗат дип атаган нәрсәгездә күрмим мин. Анда мескен граммофон сафсатасы гына. Азин: Нәрсә? Мескен кызганыч журналист кисәге. Шамраев:
Ник борчыласыз әле шулкадәр? Үзегез әйттегез бит, хакыйкать минем телемне читләтеп үтә. Менә шул. Тик кенә торыгыз. Азин. Ах, син кабахат. Азин Шамраевка таба берничә адым ясый. Ул кызган һәм оппонентына ташланырга әзер. Шамраев тиң җавап кайтарырга әзерләнеп, йодрыкларын кыса. Шул чак Нурия килеп керә. Нурия Шамраевка. Хәзер слесарь килер дә барысын да тәртипкә кертер. Номерга керешли Азинга. Хәзер раковинаны гына чистартасы калды, күп дигәндә 5 минут. Азин белән Шамраев икәүдән икәү калалар. Азин. Кирәк битә. Монда да эзләп тапкан ул мине. Өйдә чакта көн күрсәтмәве генә җитмәгән. Озак эзләдегезме, Шамраев? Нәрсә? Сез мине монда сезне эзләп килгән дип уйлыйсызмы? Үз акылыгыздамы сез? Миңа шалтыратып яна торган путевка бар дип хәбәр иттеләр. Шул гына. Азин. Гомердә бер гаугадан котылып торыйм дигән идем. Һәм мәсиңа. Шамраев. Ах. Гаугаданмы ни? Әйе. Сездә юбилей бит әле. Котлыйм. Гаугадан качкансыз. Халык шавы, фанфаралар тавышы, котлау сүзләре. Мин янәсе булардан өстен. Миңа буларның берсе дә кирәк түгел. Үзегез эштән генә уйлыйсыз. Ах, нинди көтелмәгән адым ясадым мин янәсе. Барысында төп башына утырттым. Өметләре акланмады. Менә нинди мин. Күрегез мине. Азин, яба авызыңны. Ишеттеңме? Яба авызыңны. Азин тагы Шамраевка якынлаша башлый. Тик бу юлы Хәбиб килеп чыга. Ул Шамраев ишеге янына килеп, йозагын яңа ачкыч белән ача да, ачкычны Шамраевка тоттыра. Хәбиб, ачкычны биргәндә. Армияга китәр вакытым җиткәч, мине диңгез флотына алыгыз дидем. Миңа диңгез күрергә кирәк дидем. Алар мине тыңламадылар. Алар мине стройбатка билгеләделәр. Шамраев гаҗәпсенеп Хәбибкә күз ташлый. Ачкычын ала, үз номерына керәм дигәндә ишеген эчтән бикләп куя. Хәбиб Азинга. Мин стройбатта хезмәт иттем. Ни өчен? Анда диңгез дә булмагач. Азин дәшми. Хәбиб. Ни өчен дип сорыйм мин? Анда гел каядыр йөрисең, нидер казыйсың, сафка төзеләсең, марш атлыйсың. Ни өчен? Диңгез бит юк. Азин читкә карый, дәшми. Хәбиб. Менә диңгез флотында бөтенләй икенче. Анда ни эшләсәң дә гел юк нәрсәләр белән шөгыльләнсәң дә урынлы, чөнки янәшәдә диңгез, аста, уңда, сулда гел диңгез. Аңлыйсызмы? Азин арты белән борыла. Хәбиб бераз аның игътибарын көтеп торганнан соң китеп бара. Азин ишеге янында әрле-бирле йөренә, Муза Ибраһимовна кайта. Азин. Ниһаят. Нәрсә, күченәбезме, Муза Ибраһимовна? Башка катларда урын юк. Барысыдан фестивальдә катнашучылар алып бетергән. Урыннар безнең катта гына бар. Азин. Юк. Бу безгә бармый. Шуның белән адым сайын очрашып торыргамы, Муза Ибраһимовна? Тыңлале, без аны гомумән күрмәскә тырышырбыз. Әллә нинди катлаулы эш түгел бит. Бүлмәдән сирәгрәк чыгарыбыз. Азин. Юк, аның монда икәнлеген белү генә дә миңа тыңгы бирми. Менә кабахәт, Муза Ибраһимовна. Хәзер нәрсә эшлисең инде? Азин. Китәбез. Хәзер үк кайтып китәбез, Муза Ибраһимовна. Кадерлем, зинһар. Азин. Зинһарларсыз. Әйберләрне җыябыз да кайтып китәбез. Муза Ибраһимовна. Ярар, китәбез. Яхшы, фикереңнән кайтмыйсыңны беләм мин. Номерга юнәлә. Номердан Нурия чыга. Нурия. Бетте. Рәхим итегез. Озак булганга гафу итегез инде. Аның каравы идеаль чисталык. Махсус сезнең өчен тырыштым. Нурия арбасын этеп, кунакларның кыры сүзлегеннәренә бераз аптырап китеп бара. Азин белән Муза Ибраһимовна үз номерларына керәләр, артларыннан ишек ябыла. Сәхнә бер ара буш тора. Аннары тау халыклары киемнәре киенгән үзешчән сәнгать коллективлары әгъзасы килеп чыга. Астагы каттан булса кирәк. Ул як-ягына күз сала да коридорда көтеп торучы коллективка ымкага. Алдагы мизгелдә сәхнәне тау халыклары биюе ансамбле биләп ала. Сәхнәдә бию. Ул оран салулар, сольный чыгышлар һәм башка кызыклы элементлардан гыйбарәт. Бию тамамлангач, биючеләр чыгып китә. Алар артыннан ук
сәхнәгә Асия белән Тимур килеп керә. Асия кулына чәчәк букеты тоткан. Асия: шушында булырга тиеш, өстә башка этажлар юк. Бүлмә номерын хәтерлисеңме? Тимур: юк. Әллә 506, әллә 508, әллә тагын нәрсәдер. Асия: ярар, табарбыз. Монда нибары берничә ишек? Паузадан соң: прикольный урын икән бу. Мактау тактасы, үзешчән сәнгать, танышу кичәсе. Тимур: монда эш пошудан дөмөгергә мөмкин бугай. Асия: кемгә ничек инде? Аларга монда ошый күрәсең. Сәхнәдә үз эшләре белән йөрүче Хәбиб күренә. Асия: гафу итегез, сез әйтә алмассызмы, Хәбиб? Мин аларга әйттем инде. Диңгез юк икән. Сез нәрсәгә кирәк? Мин аларга нәкъ шулай дип әйттем. Асия: әйтегезче, Хәбиб, миңа диңгез кирәк, аңлыйсызмы? Тимур Асиягә: ник сорыйсың инде шуңнан? Күрмисеңмени? Хәбиб борын астыннан гына диңгез турында сөйләнеп китеп бара. Тимур артына типкән төсле ишарә ясап кала, Асия кычкырып көлә. Тимур тәмәке тартып чыгара, тартып җибәрергә тели. Асия: уйлама да, монда ярамый. Тимур: миңа барыбер. Асия: алайса кире кайтабыз, без бит синең аркада гына килдек. Тимур: ярар инде, тартмыйм. Тәмәкесен яшерә. Асия: әнә конфет суыр. Асия конфет суза. Тимур конфеттан ала, картлыкка пародия ясагандай итеп, кулларын дерелдәтеп кәгазен ача, аннары калтыраган кулы белән конфетны авызына сала, җиңеләйгән кыяфәт чыгара. Асия: вакыты җитәр, син дә шундый булырсың. Тимур: кит аннан. Асия Шамраев номерына юнәлә. Ишеген шакый. Ишек ачыла, Шамраев пәйда була. Асия: гафу итегез, Азиннар номерын әйтә алмассызмы? Шамраев көтелмәгән кунакларны өйрәнгәндәй дәшми тора. Тимур: нәрсә карап каттың? Синнән сорыйлар ич. Шамраев шартлатып ишеген яба. Тимур: кайда килеп эләктек соң без? Монда җыен саташкан халык җыелган. Синең атаңның урыны нәкъ шушында инде. Асия: тимә минем атама. Тимур: анаң да үзенә тиң инде. Асия: сине башкаларның ата-анасы ярсыта. Чөнки синең үз ата-анаң юк һәм булмаганда. Ятимлек комплексы. Паузадан соң: гафу ит, арттырып җибәрдем ахры. Тимур паузадан соң: менә нәрсә, атаңа әйт, минем белән ягымлырак булсын. Асия: син котыртма аны. Тимур: килештек. Нурия килеп керә. Нурия: кемне эзлисез? Асия: Азиннарны. Нурия: менә бу ишек. Кулы белән ишарәли. Нурия китә. Тимур борылып Нурияне бәя бирүче карашы белән озата. Бу караштан чибәр хатын кызга игътибары төшкән иратны танып була. Асия Азиннар номерына таба юнәлә. Бу вакытта номер ишеге ачыла да, әйберләрен җыеп, китәргә әзер Азин белән Муза Ибраһимовна пәйда булалар. Кунакларны күреп, алар ирексездән туктап калалар, әйберләрен идәнгә куялар. Асия әтисенә ташлана, аны яңагыннан үбеп, чәчәкләрен тапшыра. Асия: юбилеең белән әтием, котлыйбыз. Сез нәрсә, китәсезмени? Җавапларын көтмичә: юбилеең белән, җир йөзендәге иң әйбәт әтием минем. Безнең картаймый торган, мәңге яшь калучы әтиебез. Азин: кызым, ярый син бар әле бу дөньяда, сөенечем минем. Мин монда юбилей хакында оныта да яздым инде. Тимур телефонда музыка кабыза. Бу котлау көе. Асия сөенеп, әтисе тирәли, сикергәли, көйгә кушылып җырлый, вакыт-вакыт әтиемә ура дип кычкырып җибәрә. Шатлык, куаныч атмосферасы тудырып, кул чабалар. Яннарыннан чиләк, чүпрәкләр тоткан Нурия үтеп бара. Ул вакытлыча туктап, аларга кушылып ала да үз эше белән китә. Тавышка Шамраев чыгып карый һәм шунда ук кабат юкка чыга. Азин: рәхмәт сезгә, кадерлеләрем. Мин инде бәйрәмем җиткәнне онытканмын да. Асия: синең хәтерең һәрвакыт начар булды, әтием. Менә без онытмадык. Тимур да миңа кичәдән бирле искәртеп тора. Онытмадыңмы ди, әтиеңнең юбилеен ди. Онытмадыңмы? Шулай бит, Тимур? Тимур: әйе, Азин.
Борчылып, шушы кадәр ерак юлга чыккансыз. Асия, без сине котлар өчен әти җир читенә барырга да риза. Азин, телефоннан гына да булай иде бит инде. Асия, телефоннан син нәрсә, без сине күрергә тиеш, менә шушылай күзгә күз карашып, бергәләп сөенергә тиеш, Муза Ибраһимовна. Без сезнең киләсегезне оныткан да идек инде. Әйдәгез әле, әйдәгез, безгә керик. Куркып кына үзләре янына ташлап чыккан номерга керергә тәкъдим итә. Асия, юк, без кирип тормыйбыз. Без озакка түгел, без ашыгабыз, сезгә әйтер сүзебез бар иде, Муза Ибраһимовна. Без сезне атагызны котларга килгәнсез дип торабыз. Асия, әлбәттә шуның өчен бер очтан әйтер сүзебез дә бар. Азин, сүз икән, сүз, әйдә, сөйлә. Асия, гади генә мәсьәлә түгел бу. Алай дисәң, ни гади булмасын? Гади киңәшәсе нәрсә бар? Хәер, киңәшеп тору да артык инде. Монда ачык аңлашыла. Азин, нәрсә аңлашыла? Әле берни дә аңлашылмый. Асия, нидән башларга да белмим, Муза Ибраһимовна. Ни булды соң, кызым? Асия, берни булмады. Бар да әйбәт, бар да искиткеч. Азин, нәрсә искиткеч? Асия, бары да искиткеч. Кыскасы, безнең сезгә бер тәкъдимебез бар. Әйдәгез, дачаны сатабыз. Азин, дачаны? Муза Ибраһимовна, кызым, син ни сөйлисең? Асия, уйлап карагыз инде, нәрсәгә ул безгә? Сез онда йөрмисез дә диярлек. Муза Ибраһимовна, ничек инде йөрмибез? Асия, йөрмисез? Менә үткән җәйдә сез онда ничә тапкыр булдыгыз? Бер 5 тапкыр булгансыздыр инде, шуннан артык түгел. Муза Ибраһимовна, соң бит без, Асия, сезнең онда бер нәрсә утыртканыгыз да юк. Менә бу язда сез бер нәрсә утырттыгызмы? Бер нәрсә дә утыртмадыгыз һәм утыртмаячаксыз да. Муза Ибраһимовна, ничек инде утыртмадык? Кабак? Асия, көлдермәгез инде, кемгә кирәк сезнең кабагыгыз? Хәзер күңелең ни тели, барында супермаркеттан алырга мөмкин. Шуңа күрә бездән тәкъдим, дачаны сатарга. Муза Ибраһимовна, соң бит әтиң анда эшли, яза ала. Асия, нинди язу? Аның анда бер генә юлда язганы юк. Һәм язмаячак та. Нәрсә, күрмәдемме мин? Мин исә кичкенәдән үк анда йөрүнең кызыгын тапмадым. Нәрсә эшлисең анда? Эш кенә пыша. Шуңа мин сезгә әйтәм, ник әрәм итеп яткырырга? Кыскасы, без инде сатып алучылар да таптык, Муза Ибраһимовна. Сатып алучылар. Бу әңгәмә дәвамында Азин киренке халәттә дәшми тора. Асия, әйе, сатабыз да акчасын тигез итеп бүлешәбез. Ләкин безнең бер үтенечебез бар. Зинһар өчен, әлегә үз өлешегезне сорамагыз, без аны сезгә соңрак кайтарырбыз. Сез каршы түгелме? Җавапларын көтмичә дәвам итә. Булай, безнең бары да әзер. Документлар да үзебез белән. Сумкасыннан документларны чыгара. Ышаныч язуын минем исемгә язабыз да, мин барысында үзем башкарып чыгам. Сезгә кул гына куясы, менә монда әтием. Киеренке тынлык. Муза Ибраһимовна креслода башын тотып утыра. Асия, әтием, моны бик тиз эшләргә кирәк. Сатып алучы белән без сәгать ярымнан регистрацион палата янында күрешергә сүз куештык. Вакыт шикле, аңла, без бик яхшы бәягә килештек. Моны бүген эшләмәсәк, иртәгә соң булачак. Азин, булай эш йөртергә ул өйрәттеме? Тимурга таба баш кага. Асия, әтием, эш бит анда түгел, Азин. Ул беләм мин. Асия, юк, без икәү. Азин, нәрсә? Тагын оттырдымыни? Оттырдымы дип сорыйм. Тимур, нәрсә каныга ул, Асия, юк әти, ул үз эшен ачып җибәрергә тели. Азин, үз эшен? Аның нинди эше булырга мөмкин? Ул яраса да вак-төяк эшкә генә ярый бит. Алары да пычрагыш. Чөнки ул юнсез адәм, вак бандит. Тимур, әткәй, үлчәбрәк сөйләшегез, пожалуйста. Асия,
Әти, аңла инде, без бит тик торганнан гына бу фикергә килмәдек. Без шундый хәлдә, сезнең ярдәмегез кирәк безгә. Азин, без сезгә бер генә ярдәм итмәдек инде. Ә хәзер син дачаны сатырга телисең. Әйбәт эшли башыгыз, Ул каян аңласын инде дачаның безнең нигез икәнлеген? Асия, әти, соң сез бит безнең соңгы өметебез. Азин, юк, ул аңламаячак. Ул дачаны минем әти, синең бабаң тошын тошка, токтасын токтага салып, үз куллары белән төзелгәнлеген каян аңласын ул? Мин шул дачада үстем. Ул миңа кеше ватаным кебек. Без шәһәр кешеләренең туган авылы булмый. Безнең өчен кеше ватан ул, әнә шул дача. Анда синең бала чагың үтә, анда син үсәсең, җитлегәсең. Соң син үзең дә шунда үстең бит. Мин сине әле әнә шундый нәни чагында аллея буйлап кулымда күтәреп йөри идем. Син елыйсың, әле берни аңламыйсың. Ә мин сине аның саен күкрәгемә кысам. Син беренче сүзеңне дә шул аллеяда әйттең. Ә мин әсәренәм, минем балам бит минеке. Шул баланың бер көн килеп йортны сатуны таләп итүен белсәм икән мин. Һәм нәрсә хакына бит әле? Нәрсә хакына? Муза Ибраһимовна. Кадерлем, зинһар тынычлан. Азин. Шул кабахәтеңә юаныч булсын өчен. Тимур, сабырлыгын югалтып. Эй син! Син нәрсә такылдыйсың? Башың эшлиме синең? Эй, сиңа әйтәм. Азин. Шул яңадан барысында җилгә очырсын өчен. Тимур Асиягә. Кисәтеп куй шушыны дип әйттем бит мин сиңа. Азинга борылып. Син нәрсә тел булгалыйсың, Нәрсә син? Тимур Азинга таба хәрәкәт итә. Асия белән Муза Ибраһимовна аны тотып калырга тырышалар, кычкырыш, талаш, гауга куба. Азин. Эт калдыгы, Муза Ибраһимовна Азинга. Зинһар дим булышма шуның белән. Беләсең бит, аннан теләсә нәрсә көтәргә була. Бар кит моннан, кач, мин аны җибәрмим. Азин. Аха, шулай булды ди менә. Гауга дәвам итә. Тимур бакырып, җибәр, җибәр хайван. Азин колагыннан тотып йөртә Тимурны. Минем тәрбия җитмәгән икән сиңа. Үзеңне ничек тотарга өйрәтәм әле мин сине. Асия алар тирәли сикергәләп. Әти җибәр инде, җибәр. Әйе, аны берәү дә тәрбияләмәгән. Аның балачагы бик авыр үткән. Беләсеңме, нинди авыр булган аның балачагы? Азин Тимурны колагыннан тоткан хәлдә коридорга этеп чыгара. Асия Тимур артыннан чыгып чаба. Тиздән Асия белән Тимурның каты тавышлары ишетелә. Муза Ибраһимовна Азинны тынычландыра. Үзе дә тынычландырырга тырыша. Асия кайта. Бер ара тынтыралар. Асия әтисенә. Нәрсә эшләдең син? Азин. Ул беренче булып ташланды миңа. Асия. Син үпкәләттең аны. Ул башка килмәячәк. Азин. Килер. Беләм мин аның андый бәндәләрне. Кайтачак ул. Асия. Әйдәгез, барыбыз да тынычланыйк әле. Ярыймы? Барысын да онытып башлаган сүзебезгә әйләнеп кайтыйк. Әти, син документка кул куясыңмы? Азин. Юк. Асия. Ярар. Сез шул иске кирәксез хәрабәгә ябышып ятасыз, димәк, сез аңламыйсыз. Әйе, ул сезнең туган нигезегез. Әйе, бу бик әсәрләндерә торган тамаша. Күземә яшьләр килде хәтта, тик һәр нәрсәнең үз вакыты. Аңлагыз. Сез кичәге көнгә ябышып яшәмәгез. Муза Ибраһимовна, Асия үтенеп сорыйм. Зинһар тукта. Асия, соң сез кул куясызмы, юкмы? Азин, юк. Асия кинәт кенә җыена да чыгып китә. Азин белән Муза Ибраһимовна диванга утыралар. Бер ара сүзсез утыралар. Озакка сузылган тынлык урнаша. Китеп баручы поезд тавышы ишетелә башлый. Муза Ибраһимовна, бу безнең электричка. Өлгермәдек. Азин чираттагысы кайчан? Муза Ибраһимовна, 2 сәгатьтән. Азин паузадан соң. Менә шулай. Үстерәсең баланы, иркәлисең, күкрәгеңә кысасың, аннан да газиз бер кем юк синең өчен. Син аны бар дөньядан да якларга әзер. Әйе, нәкъ шулай. Ул үсә, җитлегә һәм сиңа ят кешегә әверелә.
Һәм син аңа карыйсың да, я Ходам, бу минем баламмысың дип уйлыйсың, Муза Ибраһимовна. Юк, алай димә. Ул безнең балабыз. Ул әле һаман да безнеке. Ул хәзер ни эшләгәнен үзе аңламый. Тулысы белән аның йогынтысы астында йөри. Азин, ничек шундый вак җан йогынтысына эләгергә мөмкин ул, Муза Ибраһимовна? Хатын кызның ни өчен теге яисә бу кешене сайлавын аңлавы бик кыен кайвакыт. Азин, мин аңларга тырышам, барып чыкмый. Бөтен кеше белән бит инде ул аңа адым сайын хыянәт итә, әдәм актыгы. Муза Ибраһимовна, син үзеңсең элегрәк нинди идең? Оныттыңмы ни? Бер генә итәкне дә ычкындырмый идең бит. Азин, арттырасың, кадерлем Муза Ибраһимовна. Кайчан ниһаять йөреп туяр бу дип көттем. Ярый әле кызың бу турыда белми. Азин, я кирәкми инде, кадерлем Муза Ибраһимовна. Кара әле, бәлки чыннан да сатаргадыр ул дачаны. Азин, син дә шул якка күчтеңме, Муза Ибраһимовна? Без анда шундый сирәк булабыз, Азин. Менә тагын, Муза Ибраһимовна. Барып җитүләре дә үлем белән бер, Азин. Син тагын, Муза Ибраһимовна, ни барып җитеп булмый, ни кайтып җитеп. Юллары гөлбеккә, Азин. Син тагын кызыңа ярдәм итәргә телисең инде. Тагын. Ярар. Әйдә, дачаны сатыйк. Әйдә. Шуның белән генә бетсә. Элегрәк без аларга акча биреп тордык. Хәзер алар дачага кызыкканнар. Аннары квартирага да чират җитәрме? Аннары тагын нәрсәбезне сатырбыз? Үзебезнеме? Ничек итеп? Сине берәү дә алмаячак. Яшьрәк вакытыңда алганда булырлар иде әле. Һәм бик кыйбатка алырлар иде, тик хәзер юк. Ә мин кемгә сатылыйм? Бик теләсәм дә берәү дә алмаячак бит. Бер генә газета, журналда, хәтта иң сәләмә реклама кушымтасы да алмаячак. Нишлисең? Паузадан соң. Шул җаныңны иблискә сатсаң гына инде. Шул гына кала. Тик менә бәлә. Каян эзләп табарга аны, җанланып. Газетага белдерү бирәбез. Тиз арада Вельзевул белән элемтәгә керәм. Әйе, алай итсәң, шалтыратып интектерәчәкләр. Юк, болай язарга кирәк. Тиз арада Вельзевул белән элемтәгә керәм. Арадашчыларның борчымавын үтенәм. Әйе, шулай эшләрбез дә, тик белә бит менә нәрсәдә. Ни пычагыма кирәк без аңа. Аның өчен без вак төяк, перспективасызлар. Масштабы ул түгел. Аның карамагындагылар мөгаен зур дәрәҗәле кешеләрдер. Аларны монда, бу мескен коридорларда очратып булмас. Алар югарыда утыра. Иблис белән килешүләр дә нәкъ шунда төзелә. Турыдан туры. Арадашчыларсыз. Муза Ибраһимовна, кадерлем, сине әллә кая алып кертеп китте. Җитәр, булды. Азин, билгеле, без аңа кирәк түгел. Кемгә кирәксең без? Муза Ибраһимовна, бер Ходайга гына, башка берәүгә дә түгел. Азин шулайдыр. Бер ара сүзсез утыралар. Азин, тәрәзә ягына борылып, кара, нинди матур гөл. Муза Ибраһимовна, әйе, бик матур. Азин, күзеңә карап торган кебек, җырлап җибәрер төсле күренә. Муза Ибраһимовна, әйе. Азин, бәлки ул җырлап утырадыр, без генә ишетмибездер. Муза Ибраһимовна, мөгаен шулайдыр. Азин, бәлки гөл генә түгел, тирә-юньдәге бар нәрсә дә җырлыйдыр, без ишетмибез. Тынлык. Азин белән Муза Ибраһимовна тынлыкка колак салып утыралар. Шул вакытта үтеп баручы поезд тавышы ишетелә. Аңа икенче тавыш, әллә океан, әллә тау җилләре шавы кушыла. Ирле хатынлы кулга-кул тотынышып, күзгә карашып утыралар. Муза Ибраһимовна, нәрсә ул? Азин, җилдер. Тавышлар тына. Муза Ибраһимовна, бәлки бер кайда китмәбез? Калыйк? Азин, китмик дисеңме?
Муза Ибрахимовна. Монда рәхәт бит, Азин, рәхәт. Тынлыкны ишек шагырдавы боза. Кулына электр чәйнеге тотып, номерыннан Шамраев чыга. Күрәсең, су алырга тели. Азинны күрүгә, аның белән очрашырга теләмичә, кире борылып китә. Азин, Шамраевны күреп. Без бит китәргә җыена идек. Ник утырабыз һаман? Муза Ибрахимовна. Без чираттагы электричканы көтәбез. Азин, әйдә, станциягә барып көтик. Туйдым мин монда. Миндә шундый хис, монда калсак, гел нәрсәдер булып торыр кебек. Муза Ибрахимовна. Телисең икән, әйдә китик. Торалар, китәргә җыеналар. Тик шул вакыт Осия әйләнеп керә. Ул бер сүз дә дәшми. Алар турысыннан үтеп, креслоларның берсенә утыра. Бер ара барысы да сүзсез утыралар. Осия. Электричка ничәдә? Муза Ибрахимовна. Сәгать ярымнан. Ни булды, кызым? Осия дәшми. Муза Ибрахимовна. Осия, Тимур кайда? Осия, ул китте. Муза Ибрахимовна. Китте? Осия. Дача белән берни дә чыкмаячагын белде дә китте. Муза Ибрахимовна. Ә син? Осия. Ә мин күргәнегезчә юк. Бер ара сүзсез утыралар. Осия. Ишеген минем борын төбендә япты да китте. Чираттагы электричка ничәдә? Муза Ибрахимовна. Әйтеп торам бит, сәгать ярымнан. Борчылма, бергә китәрбез. Бергә кайтырбыз. Бездә күптән булганың юк. Сөйләшеп утырыбыз, чәй эчәрбез. Шөбһәгә төшәрлек берни дә булмады бит. Әйеме, Осия? Ишетәсеңме? Осия. Әйе, Азин. Киткән димәк. Әйе. Мин аны үпкәләгән дип торам. Ә ул дача мәсьәләсе хәл ителгәнне тыныч кына машинасында көтеп утырган. Һәм менә сиңа, облом, китә әлбәттә. Акчаң булмагач, ник кирәк син аңа? Муза Ибрахимовна. Җитте, дәшмә, күрәсең бит, аңа булай да авыр. Азин. Нәрсәгә син аңа хәзер? Хуш кадерлем, син кирәк түгел миңа хәзер. Адью. Муза Ибрахимовна. Зинһар дин, дәшмә. Азин. Хатын-кыз исәбенә яшәүче паразит. Соң ул бит сине беренче уйлавы очрак килеп чыгуга сатып җибәрәчәк. Осия. Шулаймы? Ә син үзеңне бел. Азин. Беләм, Осия, син намуслы. Син төпле кеше, син яхшы кеше. Син бит безнең саф күңелле кеше. Әйе? Синең репутацияга тел тидерерлек түгел. Син Шамраев яисә башкалар кебек сатылмыйсың. Син берәүгә дә ялагайланмыйсың. Син горур басып торасың. Күрегез. Менә мин нинди. Мин сезнең төсле түгел. Тик мин сиңа шуны әйтәм, әтием. Әйе, әйтәм. Хәзер әйтәм, чөнки икенче юлы әйтә алмаячакмын. Синең ул репутация күзгә җибәргән төтен генә. Ул синең якыннарың хисабына ясалган. Мин моны бала чагымнан күреп үстем. Барысы да күз алдыннан үтте. Җитәкчеләр алдында бераз гына артка аякларында йөреп, берәрсенең күтен бераз гына ялау нитра сиңа. Ә гаиләң рәтле квартирада яшәр иде. Тик юк, син ул дәрәҗәгә төшмәячәксең. Син бит чиста кеше. Һәм гаиләң берничә квадрат метрдан гыйбарәт мискин бер почмакта интегеп яши. Сиңа яхшы заказ килергә тора, акчасы да әйбәт. Ул синеке булсын өчен кемгәдер бераз гына елмаерга, ялагайланырга кирәк. Тик син, юк, бу миңа хас түгел дисең. Һәм гаиләң ничек итеп өчен ушка ялгарга белми азаплана. Хатының иске сәләмә пәлтәдән йөри. Синең кызың әдәм рәтле мәктәптә укый алыр иде, ләкин син берәүгә дә баш иеп бармаганлыктан ул 10 ел буе гади мәктәптә укыды. Шәһәр читендә булачак җинаятьчеләр һәм фахишәләр белән бер парта артында утырып. Синең ул репутацияң безнең хисапка, якыннарың хисабына булдырылган. Әмма алар хакына яшәү сиңа хас түгел. Син үзең һәм үз намусың хакына яшисең. Синең ул намусыңнан кысасым килә минем. Бик беләсең килсә, мин Тимурдан да нәкъ шуңа күрә сөйләдем. Ул сиңа охшамаган. Әйе, ул кабахат, ул алдарга да, авыр чакта ташларга да булдыра.
Тик ул бер тапканын да өйгә алып кайтачак. Ул яхшы ата булачак. Ә син үзен кулда тота алмыйча. Нинди атасың син? Мин сине күрә алмыйм. Асия тыела алмыйча елый. Кызыннан да ныграк дулкынланган Муза Ибрахимовна аны юатырга ашыга. Муза Ибрахимовна кызын кычаплап: "Кызым, ни сөйлисең син, кызым, тынычлан зинһар." Азин әйтелгәннәрне үз эченнән кичереп, кымшанмый утыра. Борын төбенә нидер сөйләнә, куллары белән сәер ишарәләр ясап. Хәбиб керә. Хәбиб: "Мин аларга шулай дип әйттем дә, диңгез булмагач, буларның барысы да нәрсәгә кирәксең?" Азин янына килә. "Бераз салып алырга теләмисезме?" Азин җавап кайтармыйча үз алдында карап утыра. Хәбиб шулай ук нидер сөйләнеп китеп бара. Асия әкренләп тынычлана, ләкин җилкәләре әле һаман да калтырап куя. Аның җитди эчке тетрәнү кичергәнлеге сизелә. Муза Ибрахимовна кызын күкрәгенә кысып тынычландыра. Озак итеп Азинга карап тора Муза Ибрахимовна. "Зинһар, куй инде кулыңны. Хәзер аның хакына түгел, минем хакка куй." Азин хылыксызланып, әрле-бирле йөренә башлый. Муза Ибрахимовна: "Ни телисең соң син? Алдыңа тезләнимме?" Азин: "Син тезләнерсең дә беләм мин. Тик син дә минем узакка түзмәячәгемне, кул куясымны беләсең." "Куярмын, кая барыйм куймыйча. Сез моны икегез дә бик яхшы беләсез." "Ой, кызым, менә молодец. Көтмәгән идем. Кирәк бит, ә? Менә бу мин сиңа әйтим адым, искиткеч. Шундый спектакль уйнарга. Тамырларыма кадәр калтыратырга мине. Үзеңне гаепле итеп танытырга, анысын үз ягына авыштырырга. Һәм менә мин җибеп төштем, басылдым һәм нәрсә эшләтсәгез дә риза, гениально әзерләнгән." Асия: "Әти, мин бер нәрсә дә әзерләмәдем. Үзеннән үзе килеп чыкты." Азин: "Әйе, кызым. Мин хәзер сине танымыйм да инде. Минем кызыммысың син?" дип сорарга да вакыт җиткәндер бәлки. "Хәер, ник танымыйм ди. Син һәр вакыт үз дигәненә ирешә идең бит. Исемдә, сиңа 2 яшьләр чамасы иде. Шоколад куяныңны биргәнче 2 сәгать буе шашынып елап идәндә аунадың да берәү дә тынычландыра алмады үзеңне. Ә минсың, акмак, шунда каеш ал да әйбәтләп яр бит инде үзеңне. Җибек инде, башка сүзем юк. Хатыным рөхсәт итми иде. Рөхсәт итәмесең? Ул бит баласын күкрәге белән капларга әзер. Менә хәзер нәрсә үстердең? Шуның җимешен таты инде. Әйе, син максатчан, ерак китәрсең син. Һәм шул китте иреңне үз артыңнан югарыга тегендә үстерәрсең дә, аптырамам мин." Асия: "Кая ул тегендә?" Азин: "Иблис белән килешүләр төзи торган урынга. Ә ул адәм Иблис белән уртак тел табачак, бер күрешүдә үк килешәчәкләр." Асия: "Әти, Иблисның монда нинди катнашы бар? Хәзер заманы шундый, барысы да үзгәрде, ә сез һаман элеккеге күзаллауларыгыз белән яшисез." Азин: "Алар килешәчәкләр, шул вакыт синең дә кирәгең чыгачак." Асия: "Әти, арттырма, безгә хәзер акча кирәк, шул гына." Азин: "Әйе, син сәләтле кыз, бик сәләтле. Үз дигәнеңә ирешү өчен син миңа барын да әйтеп салдың. Әйе, мондый ысул эшли ул. Молодец, кызым." Муза Ибрахимовна: "Сузма инде, куй кулыңны." Азин: "Тагын кайсыгызның миңа әйтер сүзе калды? Син, хатын?" Муза Ибрахимовна: "Куй кулыңны." Азин: "Синең сүзеңне ишетмичә куймыйм, Муза Ибрахимовна. Ни булды сиңа? Үзеңне интектерү иянәгең кузгалдымы ни?" Азин: "Синең чират сөйлә." Муза Ибрахимовна дәшми. Азин: "Без көтәбез, сөйлә." Азин: "Дөресен сөйлә. Куркыныч, ялангач, дөреслекне әйт. Син минем хакта барын да сөйли аласың. Син минем бар кимчелекләремне, булдыксызлыгымны, вакылыгымны, азганлыгымны ярып сала аласың. Минем сатлык җан икәнлегемне дә беләсең. Син безнең ястык серләребезне дә ача аласың.
Минем белән килеп чыккан барлык мәгънәсезлекләрне искә төшерә аласың. Барысын да сөйлә. Хәтта мин үзем белмәгән якларымны да син хатын-кыз, хатын-кыз ир-атның үзе танымаган, танырга теләмәгән якларын да белә. Сөйлә, синең чират. Муза Ибраһимовна дәшми. Азин, гомер буе минем белән интеккәнеңне, миңа бар гомереңне багышланганыңны да әйт. Моңа лаек булмасаң да, син минем тормышымдагы бердән-бер ират диген. Әйт. Муза Ибраһимовна дәшми. Азин, син дәшмисең, аңлыйм мин. Синең карашыңда шул кадәр сүз, аны әйтеп бетерү генә мөмкин түгел. Ул караштагы дөреслекне сүз белән әйтеп булмый. Мин нәкъ шуннан курка да идем инде. Бу иң куркынычы. Сүзсезлек. Сүзсезлектән дә көчле нәрсә юк. Ул теләсә нинди сүзләрдән дә көчлерәк. Ул үтерә кешене. Әйт, сөйлә. Муза Ибраһимовна. Үзеңдә түземсез игътибар тыйып, элеккечә дәшми, аннары тыелып кына үкси башлый. Асия, әнисе янына ташланып, әнием, Азин, әйе, бу кызым әйткән сүзләрдән күпкә куркынычрак. Хатын-кызлар кочакланышып елыйлар. Бу күпмедер вакыт дәвам итә. Азин. Син әйдә, хатын, минем яклы түгел. Син миңа каршы, мин бер үзем. Паузадан соң. Ниндидер мәгънәсез көн бу. Гадәттә тормыш үзенә артык игътибар таләп итми торган итми генә ага да ага. Ә бүген егыл да үл. Кемдер шушылардан рәхәт табып торган кебек. Я мыскыллаган кебек төсле. Бу вакытта Тимур килеп керә. Азинга кырын карап, Асия янына үтә. Тимур, Асия ишетерлек кенә итеп сөйләргә тырыша. Кара, син гафу ит мине киткәнгә. Җеным чыкты, аңлыйсыңмы? Беләсең бит, мин синсез булдыра алмыйм. Синсез миңа яшәү юк. Син минем өчен тегени тымагындагы якты ут. Асия, шулаймы? Күңелемне нишкәрттең. Тимур аннары, кая китим инде мин? Бензин бит нулдә. Асия, әлбәттә, кая китәсең инде син? Әти, ярдәм ит зинһар. Безнең бензинга акча юк. Азин, нәрсә? Муза Ибраһимовна, моңа кадәрге сүзсезлек халәтеннән чыгып. Мә кызым, ал. Кешелеген алып берничә купюра тартып чыгара. Кызына суза. Асия, рәхмәт әни, без кайтарырбыз. Аңлыйсың бит, без хәзер шундый хәлдә. Әтеге эшкә килгәндә без бит тамамламадык аны. Папкасыннан документлар тартып чыгара. Азин алдындагы журнал өстенә куя. Әти, син вәгъдә бирдең. Азин авторучкасын алып. Ярар. Вәгъдә иткәнмен икән инде. Хуш, кеше ватаным. Хушыгыз, аллеялар, җылы туфрагым, балачагым, хуш. Мин кызым дип эндәшкән һәм җанымнан артык күреп яраткан сабый бала. Асия, менә монда томга куелган урынга. Икенче экземплярына да. Азин, хушыгыз, таңда төшкән шык тамчылары кул куя. Хушыгыз, җылы, бәхетле көннәрем. Асия документларны ала. Булды, рәхмәт әти. Без киттек. Сау булыгыз. Азин. Химаячыгызга сәлам әйтегез. Асия, нинди химаячыга? Азин, кемгә булсын? Үзенә? Коридорда тавышлар ишетелә. Сәхнәгә бер төркем артистлар килеп керә. Алар барысы да милли киемнәрдән. Килеп күрүгә кычкырып, җырлый, бии башлыйлар. Азинны түгәрәккә алып, котлау җыры яңгырый. Биюгә Асияне, Тимурны, музаны кушалар. Тегеләр үзләре дә аңламастан шаукымга биреләләр. Малаева килеп керә. Йөзе сөйнештән балкыган. Малаева, кадерлебез, син бездән качарга уйлаган идегезме? Тәбриклибез сезне чын күңелдән. Юбилеегыз котлы булсын. Артистлар бер ара биюләрен дәвам итәләр, аннары чыгып китәләр. Малаева, әйбәт уйлап тапканмын бит, әйеме? Монда үзешчән сәнгать фестивале икәнен белдем дә буларны җиктем. Чыгып баручы артистларга ишарәли. Бушка репетиция ясап яталар иде, ә булай эшкә ярадылар.
Азин, каян белдегез минем монда икәнемне? Малайба, бездән кача алмассыз. Беләсезме? Без сезне ничек кадерлибез, иҗатыгызны. Шәхсән үзем беләсезме, ничек хөрмәт итәм мин сезне. Әгәр сез су өстеннән йөреп китсәгез, мин күземне йомып артыгыздан юнәлер идем. Азин, су өстеннән йөрүчеләр хәзер почетта түгел. Бүген кеше башлары өстеннән йөрүчеләр почетта, я мәетләр өстеннән. Әйбәт әйттемме? Муза Ибрахимовна. Тукта, ашыкма, мин язып барам бит. Азин. Су өстеннән йөрүчеләр бүген почетта түгел. Хәер, ник бүген генә? Электә шулай булган. Башкача булса, кашка кадакламаслар иде аны. Шулай булган һәм булачак. Малайва. Шамил Нурулович, сезгә котлау хаты җибәрде. Ул сезне үзе котларга теләгән иде, ләкин сез юкка чыктыгыз. Сезгә бит махсус котлау өчен прием вакыты да билгеләнгән иде. Ә сез юкка чыктыгыз. Ул артыгыздан чабып йөри алмас бит инде. Аның, беләсезме, күпме эше өелеп тора. Күз алдыгызга да китерә алмыйсыз, Азин. Әлбәттә, Малаева. Бу сезнең гаиләгезме, кызыгыз? Осияның аннары калганнарның кулын кыса. Нинди матур күренеш, әтиләрен котларга килгәннәр, Малаева. Папкасыннан котлау хаты алып, текст укый башлый. Безнең район хәтта бөтен өлкә культурасын үстерүгә керткән хезмәтегезне бәяләп бетерү мөмкин түгел, ихластан бәйрәмегез белән. Асия белән Тимур китмәкче булалар, ләкин Муза Ибрахимовна котлау йоласына рәхмәт күрсәтүләрен үтенеп җибәрми тора. Малаева дәвам итә. Тәбрик итәбез. Каләмегез һич кайчан туктамасын. Безне яңа әсәрләрегез белән сөендереп торыгыз. Уңышлар, сәламәтлек, шатлык һәм бәхет сезгә. Котлау хатын тапшырып, Азинның кулын кыса. Шамил Нурулович әле кичә генә сезне сорап торды. Безнең Азин ничек анда янәсе? Ул сезне исендә тота. Азин котлау хатын кабул итеп. Шулай дисезме, Малаева? Алай гына да түгел. Почет тоныклыгы да бар иде әле монда. Чираттагы папканы тартып чыгара. Осия, яхыда нинди мискендек. Акчалата бирсәләр иде шунда. Муза Ибрахимовна, Осия, Малаева. Тоныклык булмаска да мөмкин иде. Аңа мин басым ясадым. Аннары Шамил Нурулович әйтә. Әлбәттә, почет тоныклыгы кирәк, ә булай исенә дә кертеп карамас иде. Аның беләсезме, эше күпме? Осия, гафу итегез, безгә китәргә кирәк. Тимур әйдә, без ашыгабыз. Ишеккә юнәләләр. Малаева. Нәрсә, мин дә китәм, сау булыгыз, юбилейгыз белән сезне ишеккә юнәләләр. Сез машинадамы, мине дә алыгыз әле. Осия, әйдәгез. Осия элек ашык булып, хәзер бикләнгән ишек янында туктап кала. Осия. Ишек тоткасын боргалап. Нәрсәсең бу? Бикләнгәнме соң бу? Тимур тотканы боргалап. Әйе, бикле бу. Осия, яхыда, без бит договорга кул куярга өлгермәячәкбез, Малаева. Мин яңа кирдем ишәле, ашык иде, Муза Ибрахимовна. Ялгыш бикләгәннәрдер. Мин администраторларга шалтыратам. Шалтыратыр өчен номерга керә. Осия. Кайчан бетә инде бу? Осия хылыксызланып сәхнә буйлап йөренә. Барысы да ишек мәсьәләсенең хәл ителүен көтә. Азин тыныч кына креслода утыра. Муза Ибрахимовна кайта. Трубканы алмыйлар. Осия. Хәзер ни эшлибез инде? Муза Ибрахимовна, борчылма кызым, аны Нурия ялгышып бикләгәндер. Кайтыр да ашыр. Әйдә, көтик бераз. Бары да сүзсез генә көтәләр. Осия йөренә башлый. Осия, юк, минем түзәр әмәлем калмады. Ниндидер саташкан көн бу, Малаева. Сез нәрсә, үзегез үз эшегез генә бик ашыгыч дип уйлыйсызмы әллә? Мин дә ашыгам. Шамил Нурулович миңа, Осия, тикерә. Мин сезнең Шамил Нуруловичыгызга. Малаева, сез нәрсә сөйлисез? Тимур. Әй, апасы, авызыңны ябып кына утыр әле. Малаева, үпкәләгән кыяфәт чыгара. Осия, юк, булай булмый. Тимур, эшлә инде берәр нәрсә, эшлә. Тимур, хәзер карап карыйк. Тимур кесәсеннән пәкесен тартып чыгара. Япләренең берсен сойлап, йозак ярыгына тыга. Күпмедер вакыттан йозак бирешә. Тимур, шуннан да җиңел нәрсә юк, Осия. Син молодец, Тимур. Ашасыңда шикләнмәгәндә идем. Азин, сүзләреңә икенче мәгънә төсмер өстәп. Берәү дә шикләнмәде. Тимур елмаеп ишекне ача, ләкин көтелмәгән хәл. Ачык ишектән мылтык күтәреп, Хәбиб килеп керә. Йөзендә саташу, кыргый тәвәккәллек һәм
бәйдән ышкынган кеше азатлыгы. Хәбиб: идәнгә ятагыз дидем, үтерәм. Барысы да идәнгә яталар. Хәбиб Тимурга: аңлашылмыймы әллә? Мылтык сабы белән эченә суга, тегесе бөгелеп идәнгә ава. Тагын кеше бармы? Хәбиб залда булган ишекләрне рәттән ачып бара. Шамраев ишеген ача. Хәбиб Шамраевка: чык! Шамраев: нәрсә, ни булды? Хәбиб һаман да истерикада: идәнгә ят. Мылтык сабы белән Шамраевның аркасына тондыра, тегесе идәнгә егыла. Бер ара барысы да идәнгә яталар. Шамраев алар арасында йөренә. Малаева: ни эшлисез сез, Хәбиб? Яб авызыңны, кымшанмагыз. Кемгә әйттем? Идәндә ятучыларның берсен типкәли. Пәрдә. Икенче күренеш. Шул ук декорация, шул ук зал. Азин, Муза Ибрахимовна, Осия, Тимур, Шамраев, Малаева аркалары белән стенага терәлеп идәндә утыралар. Хәбиб мылтык тотып алар тирәсендә йөренә. Үз-үзен тотышы тотрыксыз, аннан теләсә нәрсә көтәргә мөмкин. Хәбиб йөренә. Мин аларга шулай әйттем дә инде. Диңгез юк бит, аңлыйсызмы? Кайда ул диңгез? Азин: сез безне шуның өчен тоткын иттегезме? Шуны әйтер өченме? Хәбиб: диңгез бирегез миңа, бирегез. Малаева: гафу итегез, сез безне нишләтергә уйлыйсыз? Хәбиб сүзсез генә йөренә. Осия: сез бит әйбәт кеше, җибәрегез безне зинһар. Күрәсез бит, сез бит әйбәт кеше. Хәбиб игътибар итми. Азин: тыңлагыз әле мине, акылыгызга килегез. Берни дә булмады бит. Хәзер таралышыйк да, бу вакыйга безнең арада гына калыр. Башка беркем бер нәрсә дә белмәс. Хәбиб: яб авызыңны. Мылтыгын Азинның күкрәгенә тиби. Аннары читкәрәк китеп, урындыкларының берсенә барып утыра. Мылтыгы идәндәгеләргә төбәлгән, күзләрен йомып, бераз чайкалып утыра. Шамраев Азинга: моның уенда нәрсә икән? Азин: үзе генә беләдер инде. Шамраев: бәлки үзе дә белмидер. Осия: бәлки аңа акча кирәктер. Әйдәгез, кемдә күпме бар, җыелышыйк. Тимур: минем тиен дә юк, үзең беләсең. Идәндәгеләр кесәләрен капшый. Азин: юк, аңа акча кирәкми. Анысы бәхәссез. Кирәк булса, ул шулай дип әйтер иде. Акчаларыгызны, кыйммәтле әйберләрегезне чыгарыгыз дияр иде. Аннары электерер иде дә тиз генә тояр иде. Ул күрәсезме, бер кая да ашыкмый. Осия: алайса ник кирәк соң аңа? Азин: без аның тоткыннары ахры. Малаева: нәрсәгә без аңа? Азин: мин каян белим, үзеннән сорагыз. Малаева Хәбибкә: гафу итегез, сез безне тоткынлыкка алдыгызмы? Башкалар бу мәгънәсезлеккә аптырап, Малаевага таба борылалар. Хәбиб: әйе. Малаева: ни өчен? Хәбиб дәшми. Муза Ибрахимовна: зинһар, ачуын кузгатмагыз. Безнең ачуны чыгаруыгыз да бик җиткән, тиздән ачыкланыр. Мәңге булай бара алмый бит инде. Бер ара сүзсез утыралар. Тимур Хәбибкә: кара туган, әйдә сөйләшик әле. Хәбиб: туган димә миңа, яратмыйм. Малаева: ул безнең барыбызны да үтерәчәк, барыбызны да. Күрмисезме ни, дивана бит ул. Муза Ибрахимовна: телегезне тыясызмы сез, юкмы? Сөйлисез икән, пышылдап сөйләшегез. Анысы тыелмый ахры. Малаева: ярар, мин әкренләк сөйләрмен. Ул безне үтерәчәк. Азин: бик мөмкин. Малаева еларга керешә. Муза Ибрахимовна: ичмаса, син уйнап сөйләш. Син уйлап сөйләш. Ник куркытасың инде аны? Шамраев: юк, ул дивана түгел. Аның башы бик яхшы эшли. Күрәсезме, күпме ара калдырып утырды ул. Атарга туры килсә, ул мылтыгын яңадан кырып, тагын бер тапкыр атарга өлгерәчәк. Осия: алар нәрсәдер теләсә туктатып булмый дип сөйлиләр мондыйларны.
башлары да әйбәт эшли башлый, физик көчләре дә куркыныч дәрәҗәдә арта. Максатларын ирештерү өчен алар бар нәрсә эшләргә дә әзер. Шамраев. Максатында белсәк икән, Нурия керә, аңлап бетермичә залдагыларны күзәтә, куркуга төшә. Хәбиб сикереп тора һәм мылтыгын аңа тиби. Хәбиб. Шунда гына тор, кымшанма. Нурия. Хәбиб, нәрсә булды? Хәбиб. Кымшанма дим, ишетәсеңме? Нурия. Энекәем, нәрсә соң бу? Сез зинһар кичерегез аны, ул ни эшләгәнен үзе аңламый, игътибар итмәгез. Хәбиб. Нәрсә? Нурия. Ой, ни сөйлим соң мин, энекәем. Хәбиб. Эш булайрак. Мин 6 кешене тоткынлыкка алдым. Бердән-бер талабым диңгезгә кадәр бара торган поезд. Мин диңгезгә кадәр бара торган поезд таләп итәм. Талабымны җиткерәсеңме? Барын да аңладыңмы? Хәбиб мылтыгын тоткыннарына тиби. Нурия ачы итеп кычкырып җибәрә. Хәбиб. Тагын шуны җиткер. Әгәр нәрсәдер мин дигәнчә булмаса, мылтыгын тагын тоткыннарына күчерә. Нурия. Хәбиб. Син, Хәбиб, бар. Нурия тетрәнеп чыгып китә. Хәбиб күпмедер вакыт идәндәгеләр янында йөренә. Аннары тагын урындыгына барып утырып, күзләрен йома. Асия. Ул миңа зомбины хәтерләтә. Ул безне ишетә микән? Муза Ибрахимовна. Ишетә, билгеле. Асия. Я Хода, нинди көн соң бу? Килеп эләктек дисәң дә, килеп эләктек. Шамраев. Хәзер ичмасам, моның ни теләгәнен беләбез, Малаева. Нәрсә? Шамраев. Диңгезгә бару. Таләпләрен үтәсәләр, әйбәт булыр иде. Малаева. Үтәмәсәләр ни була? Шамраев. Ни буласы билгеле инде, Малаева. Сезгә билгеледер дә ул, миңа менә билгесез. Азин. Үтәмәсәләр безне башка төрлерәк сәяхәт көтә. Малаева. Нинди сәяхәт? Азин. Тегендә кулы белән өскә тартып күрсәтә. Малаева нинди сәяхәт турында сүз баруын аңлагач, бераз моңсулана төшә. Сөйләшү дәвам итә. Малаева Азинга. Ничек уйлыйсыз? Онда ничегрәк икән, Азин? Язучы дигәч тә барысын да каян белим мин? Белмим? Оннан кайткан кеше юк бит әле, Малаева. Сәяхәттә булганым бар минем. Аэропортлар, күчеп утырулар. Шамил Нурулович белән. Ул һәр вакыт миннән айрым класста йөрде. Дәрәҗәле кешеләр өчен айрым бит ул. Онда да шулай микән, Азин? Юк. Онда бары да тигез, Малаева. Президенттамы? Азин. Әйе. Малаева. Каян беләсез? Оннан кайткан кеше юк бит. Азин. Беләм. Теге дөньяда бары да бер тигез. Әгәр дә бу шулай түгел икән, димәк, теге дөньяда бөтенләй юк. Муза Ибрахимовна блокнотын алып, әйткәннәрне язып бара. Бер ара сүзсез утыралар. Асия. Сез нәрсә, ни сөйлисез сез? Нинди сәяхәт? Бу хакта сүз дә булырга мөмкин түгел. Бары да яхшы булыр. Тиздән хәл ителәчәк, Хәбиб Асиягә тиби. Әй син, бар. Пәрдәләрне кырып куй, тиз. Асия торып пәрдәләрне кыра. Шамраев. Бусы снайперлардан саклану өчен булса кирәк. Муза Ибрахимовна. Алар Асиягә атсалар, Шамраев. Юк. Алар бит аның тоткын икәнлеген күрәләр, Хәбиб. Асиягә мылтыгы белән ишарәләп, урыныңа утыр. Нурия әкренләп керә. Хәбиб янә аңа мылтыгын тиби. Хәбиб. Шунда гына тор. Берәү дә ияреп менмәдеме? Сизсәм атып үтерәм, Нурия. Поезд бирә алмыйбыз диделәр. Бик четерекле мәсьәлә, ләкин кулларыннан килгәнне эшләргә вәгъдә иттеләр. Вакыт кирәк аларга, Хәбиб. Вакыт? Алар сиңа вакытны сузарга куштылармы? Әйт, Нурия, әйе. Алар шулай диделәр, тик алар дөрестән дә тиз генә хәл итә алмыйлар. Вертолет сораган булсаң, бер хәләле. Бәлки сиңа вертолет та ярыйдыр, Хәбиб. Юк. Нурия. Алайса алар башка вариантлар эзләячәкләр. Үзең аңлыйсың, поезд бик четерекле мәсьәлә, Хәбиб сикереп тора. Алар нәрсә, мине бала-чагага дип белделәрме? Мылтыгын тоткыннарга тиби. Нурия. Йөзен каплап истерикага бирелеп.
Хәбиб, бәлки җибәрерсең аларны, соң түгел бит, Хәбиб, яба үзеңне. Кем дип белгәннәр алар мине? Кыскасы, 1 сәгать бирәм аларга. Диңгезгә бара торган поезд булмаса, мин, Нурия, син нәрсә? Хәбиб, мин тоткыннарның берсен. Кыскасы, аңладың мине. Нурия кычкырып җибәрә, йөгереп чыгып китә. Калганнар сүзсез утыра. Хәбиб һаман да үз урынында, мылтыгы кулында, күзләре йомык. Тоткыннар соңгы шик киеренкелектә. Муза Ибрахимовна яшеренеп кенә кул яулыгын ала, күзләрен сөртә. Асия кулларын кая куярга белми, аның бөтен тәне тартыша. Малаева сискәнеп куя, әкрен генә илап җибәрә. Ирләр дулкынлануларын сиздермәскә тырышалар. Малаева: ул безнең беребезне үтерергә тиешме? Берәү дә дәшми. Малаева: алай булырга тиеш түгел бит, бу гадел түгел. Калганнар үз эшләреннән кичереп дәшми утыралар. Асия: сез тыясызмы телегезне, юкмы? Малаева: алай итеп сөйләшмәгез минем белән. Берәү дә дәшми. Малаева: нидер хәл итәргә кирәк, болай утырып булмый бит инде. Асия: сез безнең рухыбызны ныгытырга телисезме? Ярар, әйдә, күтәрегез кәефебезне. Җырлагыз, я берәр уен уйнатыгыз. Шамраев: беләсезме? Мин үзебезне сорыклар итеп хис итәм. Хәзер безнең беребезне сугымга алып китәчәкләр. Сәер хәләт. Һәм һәр кайсыбыз мин булмасам гына ярар иде дип уйлап утыра. Күршемне алсыннар, мин түгел. Асия: без нәрсә эшли алабыз соң? Шамраев: берни дә эшли алмыйбыз. Бәла дә шунда бит. Шул арабыздан беребезне үзебез сойлап бирсәк кенә инде. Асия: ни өчен үзебез? Шамраев: сорык булганыбызга күрә. Без дә нидер хәл итәргә алганга күрә. Малаева җанланып: ис киткеч, безгә беребезне сойларга кирәк. Әйдәгез, җирәбә тартабыз. Асия: менә күңел ачу чарасы да табылды. Малаева: беләсезме, без моны ничек эшләячәкбез? 6 кәгазь бите кирәк була, блокнотыннан 6 бит йөртеп ала. Аларның берсенә тамга куела, калганнары чиста килеш кала. Шул гамәлләрне башкара. Аннары кәгазь битләрен төрәбез дә башлыкка салабыз. Башлыгын сала. Асия: әйе, сезнең белән бик күңелле, Муза Ибрахимовна. Аннан ни көтәсең инде? Куртмассавик бит ул. Асия: миңа калса, ул теңеңәрдән дә авышканрак. Хәбибкә төртеп күрсәтә. Малаева: хәзер уйныйбыз. Кем тамгалы битне тартып чыгара, шул отылды. Асия: ул каршы булыр дип уйламыйсызмы? Хәбибкә күрсәтә. Малаева: юк, каршы булганда әйтә бит ул, күрәсезме? Әле тыныч кына утыра. Хәбиб тыныч утыра. Малаева: я, башладыкмы? Башлыгым тоткыннар утырган рәттән җибәрә. Авыр тынлык. Бу тынлыкта кулдан кулга күчеп башлык кына чайкала. Уен үз эшен эшли. Кешеләр уенга бирелеп китә. Һәр кайсысы кәгазь тартып чыгарып ача башлыйлар. Йөзләре тирән киеренкелекне күрсәтә. Һәм чираттагы уенчының йөзе яктыру, бу юлы язмыш аны кызганганлыгы ачыклана. Малаева үз кәгазен ачып караганнан соң: тамгалы кәгазь кемдә? Тынлык. Асия: миндә. Тынлык. Асия: ничек булай булды соң әле бу? Гаделлек кайда? Малаева: нәрсә гадел түгел, Муза Ибрахимовна? Без булай килешмәдек. Малаева: ничек инде килешмәдек? Килештек. Сез бит уенга ризалаштыгыз, берәү дә каршылык белдермәде. Муза Ибрахимовна: юк, дөрес түгел. Малаева: нәрсә соң? Сез һаман дөрес түгел дә гадел түгел. Азин: җитәр, аның урынына мин барам. Озакка сузылган тынлык. Шамраев: алай ярыймы соң? Азин: ярамый. Ярамый дигән кеше булмады бит әле. Малаева: без бу турыда сөйләшмәдек. Юк, булай бармый. Алайса, алмашу мөмкинлеген сөйләшеп куярга кирәк иде. Булай ярамый, бу уен саналмый. Әйдәгез яңа баштан. Шамраев: яңадан тагын уйныйбыз димәкче буласызмы? Малаева: әйе, тагын. Шамраев: ягъни хәзер алмашу мөмкинлеге булачак. Әйеме? Ярар. Тик шунысы бар, менә Азин, аның хатыны һәм кызы бар. Аларның берәрсенә чыкса, ул аларны алмаштырачак. Шулаймы, Азин? Шулай.
Барысы да Муза Ибрахимовна белән Азинга карый. Тимур да игътибар үзәгендә булып ала, аның да берәрсен алыштырасы килмәсме? Тимур исе китми генә утыра бирә. Шамраев. Аларны җибәрә тартуда катнашуларының нинди мәгънәсе бар? Малаева. Без аларны кертмәсәк, менә нәрсә килеп чыгарга мөмкин. Без дүртәү генә калабыз, ә отылу мөмкинлегебез һәр кайсыбызныкы да арта. Юк, алай ярамый. Алтыбыз да катнашырга тиеш, ә аннары кем-кемне алыштырырга тели, алыштырыр. Кая? Кәгазьләрегезне кайтарыгыз. Малаева кәгазь битләрен яңадан башлыгына тутыра. Аннары бу мәгънәсез уенда катнашучылар рәтеннән җибәрә. Тимур: "Җитәр. Туктатыйк бу уенны. Мин барыгызны да алыштырам." Хәбиб сискәнеп куя. Сөйләшүләргә колак сала башлый. Тынлык. Тимур: "Туры юл сезгә. Күт тишегенә. Барыгызга да. Бу хренов террористка да. Барыгызга да барыгызны да үзем алыштырам." Хәбибкә: "Аңладыңмы син? Мин барысы өчен Асия." Әкрен кытыртма аны зинһар. Азин Тимурга: "Син ни? Утыр әле, утыр дим мин сиңа, улым. Ишетәсеңме, кирәкме, Тимур? Ник кирәкме, кирәк?" Азин: "Утыр дим мин сиңа. Миңа бу уен башыннан ук ошамады. Сафсата, бер кайчанда рәтле сүз әйтә белмәгән бу кабахат." Шамраевка ишарәләп: "Алдады безне. Ул барын да белә. Ул гомере буе интригалар кырып яши. Берничә адымын алдан уйлап эш итә. Ул судан кыры чыга торган бәндә. Шушлай булачагында ул алдан белгән. Сарыклар без, имеш. Корбанны үзебезгә сайларга кирәк. Барыбыз хакына үзен корбан итәчәк кеше табылачагын да алдан белгән ул. Ә бу Масабик хатын бер катлыгы аркасында аны шундук күтәреп алды. Әйе, аның кебекләр безне үтәли күрә." Шамраев: "Нәрсә үтәли күрә дисеңме? Ярар, димәк, мин исәпләремдә ялгышканмын. Мин ялганчы, елгыр, сары журналист булсын, ә сез кире кеше, гаҗәеп кире, үтәли күрәм мин аны, имеш. Телисезме? Калыплашкан фикрегезне астын өскә китерәм хәзер." Азин: "Әйдәсен, тик берни дә килеп чыкмаячак." Шамраев: "Ни өчен?" Азин: "Сезнең бар эшегез ялганга кырылган чөнки. Сез монда да чыгу юлы табачаксыз." Шамраев: "Шулаймы? Ярар. Барыгыз өчен дә үзем барам. Мин үзем Тимурга: утыр егет, ял ит." Азин: "Сез үзегезне бик акыллыга саныйсызмы? Мин башыннан ук әйттем, үзем барам дидем. Утырыгыз дим мин сезгә, утырыгыз." Азин Шамраев алдына барып баса, тегесе бирелергә теләми. Азин Шамраев Тимур катнашында бераз гауга кубып ала. Шул вакыт көтелмәгән хәл була. Муза Ибрахимовна тора да Хәбибкә таба юнәлә. Ул бер фикергә килгәндәй салмак кына атлый. Муза Ибрахимовна Хәбибкә: "Ул бит берәүне дә үтермәячәк, шулаймы? Син бит безгә атмаячаксың. Бары да шул дәрәҗәдә тиз була ки, мондагылар нәрсә эшләргә дә өлгермиләр." Муза Ибрахимовна Хәбибкә якынлаша, тегесе борчыла башлый. Мылтыгын күтәрә. Хәбиб: "Якын килмәгез, туктагыз дим." Мылтык Муза Ибрахимовнага төбәлгән. Мылтык нык кына калтырый. Муза Ибрахимовна: "Син атмаячаксың." Тоткыннар урыннарыннан тора. Хәбиб мылтыгын кайсына төбәргә белми, ул әле Муза Ибрахимовна, әле аның артындагы тоткыннарга күчерә. Хәбиб: "Кемгә әйтәм, тукта дим." "Атам." Кинәт кенә Нурия килеп керә. Нурия: "Булды. Поезд бирә алмыйбыз диделәр, ләкин өстәмә вагон бирәчәкләр. Вагонны башта Рузаевкада кушачаклар, аннары Орелда, шуннан соң Жанкоеда. Сәгать ярымнан вагон булачак диделәр." Залда туган киренкелек кими төшә. Тоткыннар кире үз урыннарына утыралар. Муза Ибрахимовна кинәт егыла башлый. Аны тотып алып идәнгә салалар. Хәбиб: "Вагон булгач әйбәт, бик әйбәт. Ничек баштан ук вагон мәсьәләсен уйламаганмын. Бөтен бер поезд нәрсәгә инде безгә?" Нурия: "Ничек соң? Тәкъдимнәренә ризамы син?" Хәбиб: Вагон, әлбәттә риза." Нурия: "Алайса мин шулай дип әйтәм." Хәбир: "Бар әйт." Тоткыннар тагын стена янына утыралар. Хәбиб: "Диңгез. Ниһаять диңгез, мин диңгез күрәчәкмен." Асия номерга кирип китә. Хәбиб аңа игътибар итми. Бер стакан су, юрган һәм мендәр күтәреп чыга.
әнисен эшертә. Юрган белән мендәрне аның астына сала. Тегесе әкренләп үз хәленә кайта. Муза Ибраһимовна кызын күреп: "Сиңа бу кофтаң бик килешә." Асия: "Әйяни, хәлең ничек, Муза Ибраһимовна? Без синең белән хәзер шундый сирәк күрешәбез. Ешрак күрешергә иде." Асия: "Әлбәттә, ни, Муза Ибраһимовна. Менә хәзер син минем элекке кызыма охшагансың." Асия: "Шулайдыр, Муза Ибраһимовна. Нигә кирәк иде инде миңа аның янына бару, ахмак" дигән. Асия: "Мин дә аңышмадым. Ирләр бөтенләй авызларын ачып калдылар, Муза Ибраһимовна. Ирләр алар бала-чага кебек. Сугышырга гына булсын аларга. Ә без, хатын-кызлар, башыбыз эшләмәсә дә, йөрәккә таянып яшибез." Асия: "Без ирләрне дә шул йөрәккә таянып сайлыйбыздыр инде ул, Муза Ибраһимовна. Анысы хак." Асия: "Син дә бит әтине сайлаганда намуслысын, ахлаклысын сайлыйм дигәнсеңдер, Муза Ибраһимовна. Мин аны башта сайламадым, ә аннары инде ул намуслы, ахлаклы кеше булып чыкты." Асия: Мин башта сайладым, ә аннары ул көткәннең киресе булып чыкты." Бер ара дәшми торалар. Асия: "Шушындый хәлдә ирләребезне сөйләшербез дип уйламаган идем." Икесе дә әкрен генә көләләр. Муза Ибраһимовна: "Күптән булай сөйләшеп утырган юк иде." Асия: "Әйе шул. Әни, син бераз йоклап ал, ярыймы? Ашыгыр җиребез юк булса, чакырырлар әле." Муза Ибраһимовна күзләрен йомып шәрем итә. Асия стенага терәлеп утыра, күзләре йомыла. Азин үз-үзе белән сүз башлый. Янәшәсендә Тимур утыра. Азин: "Вакыт-вакыт мин үз-үземнән сорап куям. Кешеләрне яратаммы мин?" Һәм җавап бирәм: "Әйе, яратам. Ә дөресен әйткәндә, мин аларны пычагым да яратмыйм." Тимур: "Ә мин яратам. Менә кичә урамнан барам. Салкын, блин. Колаклар бөгәрләнә хәтта. Тирә-якта кешеләр туңалар. Үзләре каядыр бара, ә үзләре туңа. Кемдер мобильнигыннан сөйләшә, кулларын туңдыра. Миңа алар шундый кызганыч булып киттеләр. Минем аларның барысында яклыйсым, туңган хатын-кызларны кочаклап, күкрәгемә кысасым, җылытасым килде." Азин: "Ирләрне, Тимур, ирләрне берәр җылы бинага җыеп алып керер идем." Азин: "Ну, туган, яратасың да инде син хатын-кызларны. Күрәм, яратасың. Мин үзем дә шундый. Бер иптәшем гел әйтә иде. Бабник ул, янәсе. Хатын-кызларны ярата. Бар җаны белән ярата." Тимур: "Менә." Азин: "Аннары бар сөюем шуларның берсендә тукталды да калды." Муза Ибраһимовнага ишарәли: "Бәлки, синеке дә шулай булыр." Тимур: "Әйе, булыр." Азин: "Хәер, ни буласын берәү дә белми, бер Ходай белә." Тимур: "Әле бәлки ул да белмидер." Азин аңа бармак яный. Тимур: "Сез теге мәсьәләне онытыгыз инде." Азин: "Кайсы мәсьәләне?" Тимур: "Каһәр суккан дача мәсьәләсен. Ул сөйләшү булмаган дип исәплик." Тимур папкадан дача документларын ала. Документ битен алып, аннан кагаз самолет ясый да очырып җибәрә. Башка битләрне дә шулай итә. Азин: "Ә син кичер мине, Тимур, нәрсә өчен?" Азин: "Синең хакта нәрсә уйлаганмын, барысы өчен дә кичер. Кара ничек әйбәт әйттем." "Кадерлем, Муза Ибраһимовнага язып ал әле зинһар, синең хакта нәрсә уйлаганмын, барысы өчен дә кичер мине." Асия: "Әти, ул йоклый." Азин: Ярар. Борчыма аны, үзем исемдә калдырырмын. Синең хакта нәрсә уйлаганмын, барысы өчен дә кичер мине." Азин белән Тимур тынып калып үз уйларына баталар. Тимур самолетлар очыра, игътибар янәшә утыручы Шамраев белән Малаевага күчә. Малаева: "Минем әле бер кайчанда тоткынлыкта булганым юк иде." Шамраев: "Минем дә. Нинди хисләр кичерәсез?" Малаева: "Төрлечә. Бу уен әллә ничек кенә килеп чыкты." Шамраев: "Әйе шул. Шайтан коткысы булдымы? Кайвакыт без үзебез дә көтмәгән гамәлләр кылып ташлыйбыз." Малаева: "Шамил Нурулович миңа һәр вакыт әйтә килә. Үзеңне кулда тот, сүзеңне үлчәп сөйлә ди." Шамраев: "Сез сөяркәләрме?" Малаева: "Әйтмим әле менә. Мин нигә җавап бирергә тиеш, әйтмим. Шуның белән шул, ә сез ник сорыйсыз?" Шамраев: "Болай гына, без хәзер көндәлек тормышта сөйләшми торган нәрсәләргә кагылдык. Хәер, көндәлек тормышта без очрашмас та идек.
очрашсак та сөйләшмәс идек. Җавап бирмәсәгез дә була. Әйдәгез, сез теләгән нәрсәләрне сөйләшик. Җыен юк бар сөйләшик. Юк барга зур мәгънә салып сөйләшү рәхәт бит ул. Я бөтенләй дә сөйләшмәскә була. Әйдәгез, сөйләшмибез. Малаева, әйдәгез, менә күңелле. Барысы да сүзсез утыралар. Һәр кайсының үз тынлыгы. Кинәт кенә әллә гырылдау, әллә мышнаулы хәтерләткән тавыш ишетелә. Ул тавыш Хәбиб утырган яктан килә. Ул утырган җирендә изрәп киткән, күзләре йомык, башы салынган. Азин Хәбибкә төртеп күрсәтә. Бары да саргайып калганнар. Азин әкрен генә торып баса, аның артыннан Тимур тора. Тимур тыныч кына Хәбибне әйләнеп уза, артына килеп баса. Азин белән Шамраев Хәбибкә алгы ягыннан якынлашалар. Киеренкелек соңгы чигенә җитә. Азин террористның кулыннан мылтыгын алырга тырыша. Бу вакыт Тимур аның аркасына атланып бугазына ябыша. Хәбиб аңына килә, кискен хәрәкәтләр белән Тимурны бәреп төшерә. Һөҗүм итүчеләргә мылтыгын тиби. Хәбиб: "Булды! Аңладыгызмы, булды! Диңгез, кораблар, yüзәләр, чайкалалар. Ябыгыз авызыгызны." Бары да үз урынына кайта. Асия Тимурга: "Авыртамы?" Тимур кул гына селти. Муза Ибраһимовна: "Ни булды, Асия? Берни дә юк, әни йокла." Хәбиб: "Диңгез турында сөйләнеп йөреп ала, аннары урынына барып утыра, тынычлана." Азин: "Баш күтәрү барып чыкмады, ярар, язмаган күрәсең, ярар, сабыр итик." Малаева: "Уф, мин инде моның бер вакыт бетәренә ышанмыйм." Шамраев: "Иртәме-соңмы бар нәрсә дә тамамлана." Малаева: "Әйе, сез хаклы." Шамраев: "Дөньяда әле бер нәрсәнең дә тамамланмый калганы юк." Азин: "Ялгышасың, бер кайчанда бетми торган нәрсәләр дә була." Шамраев: "Сез нәрсә әйтергә телисез?" Азин: "Теләмим. Әллә нинди мәгънәсез сөйләшү әле бу." Шамраев: "Чыннан да." Азин: "Беләсезме, нәрсә исемә төште минем? Мин бүген юбиляр бит." Барысы да җанланып китә. Малаева: "Әйе шул, онытта да язганбыз икән." Азин хатынына: "Кадерлем, безнең нәрсәдер бар иде кебек." Муза Ибраһимовна: "Әйе, чемоданда, уң ягында. Анда пластмасс стаканнар да бар, мин аларны гел үзебез белән йөртәм." Азин чемоданыннан коньяк белән стаканнар чыгара, коньякны стаканнарга куя. Азин: "Юбилеемны шушылай бәйрәм итәрмен дип һич уйламаган идем. Дөресрәге, мин бөтенләй дә бәйрәм итмәм дип уйлаган идем. Һәм мә сиңа, илтеп бир тегеңә." Тимурга стакан сузып Хәбибкә ишара ясый. Тимур стаканны алып Хәбибкә тоттыра. Тегесе карышмый. Малаева: "Я, кайсыгыз тост әйтә?" Шамраевка: "Сез әйтегез, сездән матур чыгачак." Шамраев: "Мин, ярарсың. Шушы сөенечле көндә юбилейгыз белән котларга рөхсәт итегез. Сезгә сәламәтлек, бәхет һәм озын гомер телим." Азин: "Ә менә анысы инде теге бәндә кулында." Хәбибкә күрсәтә. Малаева Хәбибкә: "Сез аңа озын гомер вәгъдә итәсезме?" Хәбиб йотып куя. "Диңгез шаулаганда ул тагын да матуррак." Азин җылынып китә. "Әйткәнем бар иде бит, юбилеемны бер кайчанда бәйрәм итмәячәкмен. Итсәм дә мылтык төбәп торсалар гына бәйрәм итәчәкмен" дип. "Татар юрап китерә ди." Стаканнарга яңадан коньяк куя. "Безгә мылтык төбәп торалар, ә без бәйрәм итәбез. Шуңа күрә әйтәм дә инде мин, киләсе көнеңне алдан юрама, бер кайчанда төпсез чанада утырып калуың бар." Кадерлем, язып куясыңмы? Ярар, язмасаң да була. Оралар җылынып китә. Тимур телефонында музыка кабыза. Тоткыннар иркенәеп китәләр. Хәбибнең моңа әллә ни исе китми. Азин чираттагы өлешне стаканнарга бүлеп чыга. Азин: "Беләсезме, миңа бу халәт ошый башлады бугай. Кайвакыт берни эшләмичә язмышка салыну да әйбәт. Без бернәрсә хәл итмибез. Чукынып китсен. Сезгә рәхәтме?" "Менә миңа рәхәт. Кая алып баралар безне? Безне диңгезгә алып барачаклар." "Әйе, диңгезгә." Диңгез турында сүз чыккач, Хәбиб торып йөри башлый. Азин: "Әйе, без поезд белән китәчәкбез. Аның тәгәрмәчләре юлга бәрелеп шакылдар. Без озак барырбыз. Тәрәзәдәге манзара һаман үзгәреп торыр. Без
тукталышларда туктап сатучы әбиләрдән ашарга алырбыз. Башта бәрәңге, тозлы кыяр, көнбагыш булыр ул, аннары көньяк җимешләре алырбыз. Җиләк җимеш көньяклашканнан көньяклаша барыр, һава да җылынганнан җылыныр. Хәбиб, әйе, менә нәкъ шулай. Азин, без юлдашларыбыз белән танышырбыз, күңелле әңгәмәләр корырбыз. Без бәхет кочагына ашкынгандай гел көньякка гына очарбыз. Юлыбыз да, матрослар да ешрак күренә башлар. Без аларга карап диңгезгә якынлашуыбызны аңларбыз. Ә бер көнне уянганда тәрәзәдән диңгез күренер. Малаева, ура! Хәбиб бик дулкынланган хәлдә, әйе, дөрес. Барысы да чәкешеп эчәләр. Шамраев, карагыз әле, ә без Яшел Үзән станциясында туктый алабызмы? Азин, Яшел Үзән нәрсәгә безгә Яшел Үзән? Шамраев, ул юл өстендә кала бит, шулаймы? Азин, шулай. Шамраев, ул минем туган шәһәрем, минем анда булмаганыма инде. Миңа аны күрергә кирәк. Ичмасам, биразга гына туктап карап өлгерергә. Азин, нәрсә күрәсегез киләсең сезнең? Сәхнә ярым караңгылыкка күчә. Шамраев уртада аны тар гына ут нуры яктырта. Шамраев, анда минем энем яши, дөресрәге яши иде. Үлгәненә 5 ел инде. Энекәшем. Бала чакта мин аны еш кыйный идем. Бала чакта барысы да сугыша, дисез инде сез. Юк, безнеке башкачарак иде. Бер вакыт ул шулай идәндә ята, ә мин өстенә менеп атланганмын да яңаклыйм аны. Ул битен капларга тырыша, мин аны кулларына тезләнәм. Хәзер инде ул йөзен каплый алмый һәм мин аның ачык йөзен яңаклыйм. Шамраев тукталып кала, йөзен каплый. Шамраев, күптән түгел бер төш күрдем. Ап-ак кар ява икән. Яңа гына яуган кебек, мин кар өстеннән атлыйм, ә үзем уйланам, нигәле ул яңа гына яуган кебек соң, ул бит дөрестән дә яңа гына яуган. Мин балачак шәһәремдә чиста кардан атлыйм, ә урамда берәү дә юк. Ник бер җан иясе булсын? Машиналар да юк, кешеләр дә, гел кар гына. Мин вокзал мәйданына киләм. Ул да карга баткан, анда да буш тынлык. Тик фонарь баганасы астында гына бер шәүлә күренә. Мин якынрак киләм, ул миңа орты белән тора. Кем ул дип сорыйм үзеннән. Гәрчә сорамасам да, ул шәүләнең кем икәнен таныйм. Ул борыла да туп-туры күземә карый. Бер сүз дәшми, тик карап тора. Мин аннан, туганым, син мине кичердеңме дип сорыйм. Ә ул дәшми. Үзе дә кар кебек гүя хәзер тарала да очып китә. Карашы да инде күптәннән барысын да гафу иткән, 1000 ел алдан бар явызлыкны кичереп куйган кешенеке шикелле. Ләкин мин моны аның үз авызыннан ишетергә телим. Ни өчен икәнен дә әйтә алмыйм. Шуны төгәл беләм, җавабын ишетмәсәм яшәү юк миңа. Бу вакытта Шамраевның каршысына Азин килеп баса. Шамраев аңына килә алмыйча, туганым, син кичердеңме мине? Азин, әйе, кичердем. Шамраев, рәхмәт сиңа паузадан соң. Хатының белән биесәм ачуланмассыңмы? Азин, бие туганым. Шамраев Муза Ибрахимовны биергә чакыра. Алар салмак бию көенә әйләнәләр. Шамраев биегәндә Хәбибкә: Яшел Үзәндә туктыйбыз, булдымы? Зинһар, озак вакытыгызны алмам. Барысы да Хәбибкә сораулы караш ташлый. Хәбиб: Ярар, туктарбыз. Шамраев биюен дәвам итә. Рәхмәт. Сәхнәдә яңадан ярым караңгы. Ут нуры буюла Тимурга төшә. Тимур: Ә мин нәкъ шулай төшемдә апамны күргән идем. Тик анда кар түгел, елга иде. Апа миңа озак карап торды. Мин дә аннан нидер сораган булдым, ул җавап бирмәде. Белмим, исән микән инде ул. Менә сезнең энегез инде үлгән. Төшегездә дә эндәшми. Эндәшмәгәч, минем апам да үлгән булып чыгамы? Осия: Юк, бәлки исәндер әле. Тимур: Без ятим үстек, мине апам карады. Барысы өчен дә мин аңа гына бурычлы. Аннары мин аның урамда эшләгәнен белдем. Ул тәнен саткан акчага мине ашатты, ашадым да үстем. Ягъни мин аның тәнен ашап үскәнмен.
Нәрсә сөйлим мин, исердем бугай. Кыскасы, мин аны тулысы белән йотканмын. Шайтан, нинди чуш соң бу. Малайлар апамның кем икәнен белеп мине үртиләр иде. Мин алар белән сугыша идем. Асия, моңарчы сөйләгәнең юк иде, Тимур. Аннары ул юкка чыкты. Аныкы төсле профессияле хатын-кызның югалуы гадәти күренеш. Гомерләре артык кыйммәт түгел аларның. Ләкин мин аны гадәти күренеш дип белми идем. Көттем мин аны. Кемдер аны ярчаллыга киткән дип сөйләде. Ник эзләмәгәнмен дип үкенәм менә хәзер. Дөрес, ул вакытта мин берни дә аңламаганмын. Мине детдомга бирделәр, ләкин бит аннан соң мин ир булдым. Нидер эшли ала идем. Хәзер дә әле соң түгел, тик мин барысына да төкергәнмен. Тимур каршысына Малаева килеп баса. Тимур Малаева каршысына тезләнеп, аңа сыена. Малаева Тимурның чәчләреннән сыйпый. Тимур: "Апам, син исәнме?" Малаева: "Әйе." Тимур: "Син миңа биргән гомереңне кызганмыйсыңмы?" Малаева: "Юк." Тимур аңына килеп Хәбибкә мөрәҗәгать итә. "Ярчаллыда туктарбызмы, үтенәм, Азин." "Ярчаллы ул бит бөтенләй башка якта, Хәбиб, туктарбыз, вәгъдә." Хуплаган тавышлар ишетелә. Сәхнәдә ярым караңгылык. Ут Малаева да. Малаева: "Мин дә әйтим алайса, үземнекен сөйлисем килә. Мин гомерем буе үз өстемә җаваплылык алам, эшкә чумып яшәргә тырышам. Беләсезме сәбәп нәрсәдә? Янымда булган ир-атларның берсе дә, алар шактый булды, мине бер кайчан да чынлап торып яратмады. Барысы да миннән нидер кирәк иде. Кайсын өстәлдәге ризыгым, кайсын тәнем кызыктырды, һәм хәзер минем янымда яши торган ир дә, белеп торам, иртәгә китәчәк. Беләсезме, мин кемне искә алам? Этемне. Рекс. Мине яраткан бердән-бер җан иясе иде. Миннән берни таләп итмәде. Аңа минем белән янәшә атлау да җитә иде. Ул яуган карга сөенә, ул ныклап йөри. Мин туган шәһәр Цивильск дип атала. Рекс шунда күмелгән. Без анда туктарбызмы, Асия? Беләм мин ул шәһәрне, анда тимер юл юк. Малаева: "Булмасын. Рексның каберен зираят итәсем килә." Паузадан соң: "Теге дөньяда этләр хуҗаларына әйләнеп кайтам икән?" Азин: "Юк, хайваннар турадан-тура оҗмахка керәләр." Малаева: "Чынмы?" Азин: "Әлбәттә, алар бит гөнаһ кылмыйлар. Кемдер гомерен өссәләр дә, тамакларын туйдыру өчен, кемнедер тешләсәләр дә, ахмак хуҗалары кушканга гына. Анысы төгәл билгеле, хайваннар оҗмахка керәләр. Ул без генә көнчел, азгын, һаман нәрсәдәндер канәгать түгелбез, дан сөябез. Безгә гел нидер җитми, яраткан кешеләребезне дә җиңел генә сатып җибәрәбез. Шуңа безне куядыр билгеләгәнчә әле 100 кат уйлаячаклар." Муза Ибраһимовна: "Тукта, ашыкма, мин язып барам бит." Азин: "100 кат уйлаячаклар." Тукта әле, язма. Нәрсәгә ул? Алып куй блокнотыңны. Һәм гомумән мин башка язмаячакмын. Язганда бит син үз-үзеңә ниндидер исбатлар өчен язасың. Бар нәрсә дә исбатланган икән, ник язарга? Димәк, бу көннән башлап мин язучы түгел. Барыгыз да ишеттегезме? Мин язучы түгел. Ура! Барысы да кушыла. Муза Ибраһимовна: "Җаным, син ярты сәгать элек кенә нәрсә дигән идең әле? Киләсе көнеңне алдан юрама дидеңме?" Азин: "Тоттылар. Үз пычагым белән суйдылар. Син хаклы, кадерлем. Иртәгә ни буласын каян белик инде без? Бәлки минем тагын язасым килер. Ник ялганларга, буш вәгъдәләр нәрсәгә? Без диңгезгә барабыз. Тәгәрмәчләр шакылдый тиздән, юлыбызда матрослар күренә башлар. Киләсе тукталыш кайда булыр? Кадерлем, безнең чират. Без кайда туктарбыз, Муза Ибраһимовна? Тукталышлар күп булды инде. Кирәкми, Азин. Кадерлем, син тагын тыйнакланасың, яшеренәсең. Үзең өчен берни сорамыйсың. Әлбәттә, безнең хакка туктап тору кирәкми. Без гади кешеләр. Син дә шундый, мин дә. Безне үзгәртеп булмый инде. Ник үзгәртергә? Без ничек бар, шулай кадерле бит. Димәк, алга таба поезд тукталышсыз бара. Без туктыйбыз, туктамый барабыз. Дөрес.
Мин күрергә теләгән бер урын бар, тик анда тукталышлар булмый. Ул безнең яшь чагыбыз. Әйе, синең яшь чагың, минеке, ә кызыбыз ул чакта әле бик кечкенә, әле безгә читтә түгел, башка балалар кебек самими, тик анда кире кайтып булмый. Анда без үзебез генә, каһәр бөтен җаныбыз белән генә кайтып килә алабыз. Әйе, поезд диңгезгә таба очар. Безнең бит инде күптән диңгез күргәнебез юк. Салыгыз әле тагын. Ту-ту! Шамраев Асиягә. Сез генә калдыгыз. Тукталыш кирәкме сезгә? Әтисе белән әнисе янына килә. Асия. Әти, әни, кичерегез мине. Азин. Кичерәбез, кызым, кичерәбез. Сине дә яхшылыкның кадерен белмәгән башка балаларны да, әле киләчәктә туачакларын да кичерәбез. Кая китик? Дөньяны кичерә белүчеләр тотып тора бит. Кадерем, язма дидем бит инде. Мин хәзер язучы түгел, бәлки бер кайчанда булмаганмындыр да. Стаканнарга шәраб куя. Тагын бер шәрне күтәреп куйык, җәмәгать. Кичерә белүчеләр өчен булсын. Үзебез дә бер-беребездән гафу үтеник. Шулай кирәк. Безгә чистарырга кирәк. Диңгез чиста кешеләрне генә кабул итә. Барысыз да стаканнарын күтәрә. Диңгезгә дигән өндәүләр ишетелә. Аннары тоткыннар, вагоннар төсле бер-бер артлы тезелеп басалар. Поезд ясыйлар. Күпмедер вакыт бу поезд дол мәйданында йөри. Шактый исереп өлгергән Хәбиб ниндидер мәгънәсез сүзләр кычкыра. Поезд туктый. Азин. Безнең поезд кайдасың? Ник һаман поезд җибәрмиләр? Онытканнармы әллә безне? Хәбиб, сез нигә тик утырасыз? Берәр нәрсә эзләгез инде. Без диңгезгә барырга телибез. Диңгезгә, Хәбиб. Хәбиб бар көчен җыеп торып баса, алга бер-ике адым ясый, кинәт астагы каттан аяк тавышлары ишетелә башлый. Малаева, ни бу? Әллә алар инде? Озак пауза. Астагы каттан һаман да аяк тавышы ишетелә. Хәбиб, алар килә. Без бирешмибез. Юк, рөхсәт юк, диңгез. Ах, мин. Хәбиб координациясен югалтып идәнгә ава, мылтыгы төшеп китә. Аннары әкрен генә күтәрелә, ләкин карашында инде бер мәгънә дә юк. Ул кайда икәнен аңламыйча як-ягына карана. Нурия керә. Хәбиб янына килә. Нурия, тор инде. Килемсә, әйдә. Хәзер без сине йокларга яткырабыз. Бар да үтәр, зинһар, аптырамагыз аңа. Нәрсә сөйлим соң мин? Аптырамасын аңа. Булай ук булганы юк иде әле шулы. Мөгез чыгарырга инде анысы, тик бу дәрәҗәдә үзем дә куркуымнан үләм дип торам. Нурия Хәбибне күтәрә, аңа үз җилкәсен куя. Азин. Хәзер ни көтә инде аны Нурия? Йоклар да тынычланыр. Шамраев, ничек инде йоклар да тынычланыр? Нурия, соң уянгач бераз махмырдан интегер инде, Муза Ибрахимовна, ничек? Аны кулга алмаячаклармыни? Нурия, ә кем кулга алсын аны? Бу турыда беркем дә белми, Малаева, ничек инде белми? Нурия, ә мин беркемгә дә хәбәр итмәдем. Шамраев, нәрсә? Хәбәр итмәдегез? Нурия, әйе, нәрсәгә? Малаева, ә без инде тынлык. Бу мизгелне һәммәсе дә үз эшен кичерә. Нурия тамам изрәп беткән Хәбибне алып чыгып бара. Нурия борылып. Ә сез берәр җиргә хәбәр итәргә телисезме әллә? Азин паузадан соң юк. Нурия белән Хәбиб чыгып китәләр. Элекке тоткыннар ни эшләргә белмичә басып торалар. Азин. Әйе, төпсез чанага утырганмын бар иде. Тик бу дәрәҗәдә белмим. Берәү дә дәшми. Аннары күпмедер җанлану башлана. Барысы да бер-берсен беренче күргәндәй басып торалар. Шамраев. Гомумән, булдымы соң бу хәл? Малаева. Нинди хәл? Тагын тынлык. Малаева. Безгә хәзер нәрсә эшләргә соң инде? Тынлык. Бары да кыюсызланып калган. Асия. Сез ишетәсезме? Мин нидер ишетәм кебек, тик аңлый алмыйм. Паузадан соң. Диңгез шоу. Әйе, диңгез шоу. Ишетәсезме? Паузадан соң. Ишетмисезмени? Димәк, моны мин генә ишетәм. Ул шоу минем үз эчемдә. Әйе. Миндә ул шоу. Шамраев, беләсезме? Мин дә аны ишетәм кебек, тик мин төгәл әйтә алмыйм. Барысы да тыңлап торалар. Малаева.
Аны ишетер өчен кулга-кул тотынышырга кирәк. Сәхнәдә торучылар кулга-кул тотынышып басалар. Әкрен генә диңгез шавы ишетелә. Бераздан дулкыннарыннан ярга бәрелүе дә аерым ачык ишетелә башлый. Басып торучыларның карашлары чынлыктан читләшкән, бик җитди. Һәр кайсы үз кичерешләренә бирелгән, шул ук вакытта коллектив кичерешкә дә чит түгелләр. Бераздан шаутына. Кешеләр кулларын ычкындыралар, үз халәтләренә кайталар. Бераздан тагын тавыш кузгала. Бу аскы каттан ишетелә торган аяк тавышлары. Тавыш якынлаша. Сәхнә артыннан "Монда буш, әйдәгез монда!" Сәхнәгә дәртле генә бер кеше килеп чыга. Үзешчән сәнгать фестивален оештыручыларның берсе булса кирәк. Кеше сәхнәгә кычкыра: "Тизрәк керегез, соңгы репетиция!" Залдагыларга мөрәҗәгать итә. "Сез каршы түгелме?" Сәхнә артына кычкыра: "Тоткарланмыйбыз. Беренче такттан башлыйбыз." Сәхнәгә матрослар йөгереп керә. Бөтен мәйданны тутыралар. Аннары озын бер шеренгага тезеләләр. Матрослар биюе башлана. Элекке тоткыннар буларны дәшми генә күзәтәләр. Бию дәртләнә бара. Матросларның хәрәкәтләрендә дә сизелер-сизелмәс зауык, вакыйгаларның күп катламлыгына ишарә шәйләнә. Аннары болай була. Биюгә Азин кушыла. Ул үзенә бик ышанып бии. Ул беренче планда, ләкин аның хәрәкәтләре матросларныкы белән тәңгәл килә. Әкренләп спектакльдә катнашучыларның барысы да биюгә кушыла. Бию дәвам итә. Пәрдә. Хөрмәтле театр сөюче дусларым, игътибар өчен бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау-сәламәт булыгыз.